Үзгәрәдиләр замана, үзгәрмей кеше диләр. Нәк шундый ук хисләр булган кыз чакта әбиңнәр. Нәк шулай ук җылаганнар, нәк шулай ук көлгәннәр, әбиңнәр, бабаңнар да баш югалтып сөйгәннәр. Кайнаналар усал булган, кыска булганнар төннәр, бабаңнар көчендә чакта, яшь чакта әбиңнәр. Kadirler, kavaşaşılar, Nokit'le kırayla tapşırıp başlatlarımız. Bulgan şunday zamanalar, şunday şista şak bulgan, yigitler batır bulgan, kızları tıynak bulgan. Babam çakırgan çağında eviyin kil almagan, men seni kaçu canım deyip SMS jibermegen. Babam çakırgan çağında eviyin kil almagan, men seni kaçu canım deyip SMS jibermegen. Yanığa uşaklar, evyenler kız şaklar, matur edip sevişkenler babanlar yigit şaklar. Yanığa uşaklar, evyenler kız şaklar, matur edip sevişkenler babanlar yigit şaklar. Eviyenler kız şağında sıkız bir de bulmadan, lakin sıkız yok deyip gele bağlat olmay durmagan. Eviyenler kız şağında serial karamagan, internetten könüttünü dostların barlamagan. Eviyenler kız şağında serial karamagan, internetten könüttünü dostların barlamagan. Yanığa uşakta, eviyenler kız şakta, utlar şaşıp sevişkenler babam köşünü de şakta. Yanığa uşakta, eviyenler kız şakta, utlar şaşıp sevişkenler babam köşünü de şakta. Eviyenler kız şağında diskotek bulmadan, eviyenler babam bilen kafeda oturmadan. Eviyenler kız şağında yigit bulgan babanlar, nikah bilen birmeseler kız kileş urlaganlar. Eviyenler kız şağında yigit bulgan babanlar, nikah bilen birmeseler kız kileş urlaganlar. Yanığa uşakta, eviyenler kız şakta, matur edip sevişkenler babanlar yigit şakta. Yanığa uşakta, eviyenler kız şakta, matur edip sevişkenler babanlar yigit şakta. Yanığa uşakta, eviyenler kız şakta, utlar şaşıp sevişkenler babam köşünü de şakta. Yanığa uşakta, eviyenler kız şakta, utlar şaşıp sevişkenler babam köşünü de şakta. Utlar şaşıp sevişkenler babam köşünü de şakta.
Hayırlı kişiler, hürmetli, kadirli, yaratkan tamaşaçılar. Mine nek 12 yıl ilik, nek mine şuşa sahneden benim ijat turmuşum başlangan söz oңайынан 12 yıl hazır mine min kile dip siz kilesiz Құдайның рахматы, siz kile dip min kilem. Білесізме, мұнда яшырын батырын түгіл бетінде. Бүгін шуның қатлы көп артистлар заманында яшейбіз. Сіз мұнда кіргенде де иқтибар еткенсіздер, шунды көп афишалар, білдірулер ілініп тұралар. Міне шулар арасынан хаман сайын неше ел реттен сайлап, мен адып келесіз бейтсіз. Сіз башқа артистлар алдында да менің дәрежемні көтере тұрған тамашашыларсыз. Мен яратам сізні. Менә шушының белән җәмәгать концертның официально матур өлеше тәмам. Киттек өзебез чәчлибез. Ничек хәлләрегез? Все нормально? Уңышларны җыеп бетердегез, бәрәңгеләр алдыгыз, базга тутырдыгыз, күңелләр тыныч. Бәрәңге нормаль булдымы, юкмы әйтегез әле? Ана узган елны хәтерлим мен Казан концертында бик каты зарланганнар иде бәрәңге чыри дип. Bir yılga җитте мен әйтәм, кара әле, Казан тамашачысы бит әле, яра бер нинди авыл җирендә концерт куйсаң. Казаннан малай записка язалар, бәрәңге чыри кайф юк дип. Biz bundan köpten түгел генә Актанышта концерт белән булдык белсәгез. Беренче рәттә бер бабай утыра. Мен әйтәм, бабай ничек бәрәңгеләр? Моя мондай булды ди, үзе дә куркып китте. Шоккаткан бабай. Мен нәрсә дип сорыйм җәмәгать. Монда соңгы вакытта бит инде бөтен Россия шаугыр килде, санкция дигән нәрсә керттеләр инде, име ишеткәнсездер. Аңлатып торудан мәгънә юктыр, чөнки мин әйттем һәм әйтәчәкмен. Минем концертка гел акыллы тамашачылар гына йөриләр, аның тиле милесе мин аңламый бит инде. Шуның өчен Менә Татарстан эчендәге иң акыллы кешеләр дип хис итеп утырыгыз үзегезне. Әгәр дә берәрсе шикләнсә, минем янга җибәрегез, үзем аңлатырмын. Нигә шулай икәнен. Болай да, ике сүз белән генә әйтеп китәм, санкциялы җәмәгать быелдан безнең Россиягә кайбер чит илләрдән кайбер төрле продукцияларны кертмей башлаячаклар дигән сүз. Менә мәсәлән, әлеге дә баягы Шәһри Казан газетасында зур иттереп язганнары шушы продукцияның списыгын шуннан укып утырдым. Bir ikisine gelen тукталып китәсе килә. Шундый глобальный сорау булган икән инде бөтен Россиядә. Бек каты начальство зарланган, бек каты Россия артистлары интервьюларында прямо зарланып язганнар. Ничекләр итеп яшәрбез икән, хотя бы хамон дигәнен калдырырга иде дигәннәр. Нәрсә ул хамон җәмәгать әйтегез әле? Менә миңа 33 яшь. 33 ел хамонсыз яшәдем бит мин. Прямо кимсенеп куйдым белсәгез, мин әйтәм, мин дә яшим дип атыйм инде үземне. Нәрсә ул берәрегез беләме, юкмы? Шунардан башка кеше яши дә алмый торган. Ә мин беләм интернеттан кирип карадым аптырагач. Җәмәгать хамон ул каптит иткән дуңгыз ите икән. Чит илдән кайтара торган. Шак каттым белсәгез. Аннан соң язганнары лобстер кертмей башлыйлар. Лобстер, су тараканы. Актаныш бәрәңгесе хәтлек. Мен әйтәм, ул тараканның безнең тыштагысы, өйдәгесе, һавадагысы, күктәгесе, җирдәгесе, даш-чирта таракан дип елап утырып булмый бит инде хәзер. Аннан соң язганнар сыр с плесенью кертмей башлаячаклар икән быелдан. Күгәргән сыр җәмәгать. Гафу итегез, берәрегезне бәлки күңеленә авыр тиермен, но мин ишемдә генә әйтәм, мин әйтәм, заманында безгә теге хөрмәтле Вамин менә моннан ашатты инде ул күгәргән сырны. Әз генә күгәрмәгән инде ашыйсы килә хәзер. Yıllar, günler boyuna Бушка колхозда bir таякка эшләгән, чабата кигән, чирек бәрәңге ашаган кешеләрнең балалары, оныклары без. Разве безне санкция белән генә куркытып була җәмәгать әйтегез әле? Әнә шушы бәрәңге исән булсын, суган, кишер, күсәге белән ак ипи сындырып, аттата тормыш ичмасам. Әйләнепләр китсен санкциялар үзләренә була күрсен. Монда мин сөйләмәм дә дигән идем. Бәлки берәрегез ишеткән булса, мин алдан ук гафу үтенеп сөйлим бу тарихны. Бәләкәй генә бер чипы булды, соңгы атнада минем тормышта. Иртәнге сәгать 5 ярты. Шушы санкция инде әлеге дә баягы. Әйләнеп кайттым гастрольдан, арыган. Иртәнге 7дә телефон шалтырый. Мин йокы туймаса, вообще кеше түгел. Мин йокы туйса да кирделе чыктылы холык бит инде. Бит монда үзебезнең арада сөйләшәбез, бүген кешегә генә сөйләп йөрмәгез, пожалуйста. Шулай дип әйтте дип. Ә монда йокы туймаган, шалтырый, таныш түгел номер. Сүндердем, тагын шалтырый, тагын сүндердем, тагын шалтырый. Ох, мин әйтәм. Ничә икәнен күрәсезме, әйтәм, сез сәгатьнең юкмы? Хәерле иртә, Илсия ханым, ниһаять трубкагызны күтәрдегез, карагыз әле, бер сорау бирәсе килгән, санкция керттеләр, сиздегезме? Ди бер хатын.
Сәңелем мен әйтәм кірткен нәрсені сезем мен пока. И сөндірділер трубканы. Ярар мен әйтәм, сөйләшәсің келмейдір. Просто кішіге сөйләмәңіз. Сөйләшәсің келмейдір мен әйтәм сіңілім, шоның білән шол борылдым да яттым. И бір 2 минут вақыт өтті ме, юк мы тағын телефон шалтырый. Корасам, ауылдан апай шалтырата. Әйе мен әйтәм Лилия ханым, сізге нәрсә керек тағын, иртә таңнан. Иркем сен хәзер генә радиодан нәрсә дип әйттең ул ди. Ул радио телевидение тирәсендә бирәк таңда яраталар мине булай да. Ул сез белә торган радио иртәнге тапшыру турыдан-туры эфир булган. Мин соңыннан күчтәнәчләр барып гафу үтенеп йөрдем, соң. Мен әйтәм кызлар, ну бит холыкны беләсез, менә шулай предупреждать итмичә сразу мине эфирга чыгара, ярый мен дә әйтегез әле. Соң бит алмыйсыз трубкагызны, эфирның вакыты чыгып китеп бара, тоттым да бирдем инде, мен әйтәм, менә бирмәссең сеңлем икенче юл уйламыйча. Шуның өчен берәрегез ишеткән булса, уңайсыз чынлап үземә дә бик уңайсыз булды. Ярар, оныттык. Быел программаның исеме Әбиеңнәр кыз чакта дип атала. Шуның өчен без әбиләр кыз чактагы, әниләр яшь чактагы, үзем кыз чактагы җырларны җырларбыз. Аннан соң быелгы программа туры килде бөек җиңүнең 70 еллыгына. Аны менә мәсәлән бала-чага аңлап та бетерми. Бер көне бер малайдан сорыйм, улым, мен әйтәм, нәрсә ул җиңү бәйрәме? Анда, по-моему, менәмдә тәтәйләр таккан дедушкалар гулять итәләр да, ди, урамда ди. Әле хотя бы шунсын белә. И шуның белән информация бетте. Нанары икенче яктан уйлап карыйм да, мен әйтәм, бәлки бик белеп бетермәүләре хәерлерәктер дә, чөнки бүгенге көндә Украинадагы хәлләрне мәсәлән күреп торабыз. Беребез дә сугыш бездә булыр дип көтеп яшәмибез, көтмәгәндә килә торган нәрсә. Шуның өчен балаларыбыз да белмәсен, үзебез дә аңларга насыйп итмәсен, илләребез тыныч булсын. Бу җырны моннан берничә еллар элек язган идек. Менә шушы сугыш елларында үзләренең сөйгән кешеләрен сугышка озатып, гомерләре буена шуларны көтеп, шуларга тугры калып картайган кыз әбиләргә багышлана. Гомер дип атала. Кеттек. Üstəldəgi kalendarda 1945 Avılının güzəlinə uzğan yıl tuludu 15 Kökərəklərdə orden medal soğuşdan yegib qayta 16 yaşlıq güzəlinin ayağında şabatlar ilə Altanlarda uyanaydı Bayın şırası yana Düşmanlarını da jingədi Stalin babay kuşkanıda Gel alğa taba barabız partiya kırışkanıda Nişə yıl tamak toymuş rək bərəngədən Əli də jəykimləri var urman kırlarda ülen alğa Bəzilən paravuz şabaq ilə Barajiniga tava Tapqanlar kiyevge şıqtı Eyləndiler yegitler Käkər suqsan suğuşların Üzülüdü ümitler Anıtılda 16 yaş eylesin Utas olsun Kukuruzunu da şəşəriz Damaktına tutulsun alğa Nifter aşıqtı zamandaki Kilmeynigedir haman
Kızdan son kırığı da şundalına illese medal bilen tulayındı külmeginin jimlesi bir tatamdan kara temge kürgenin eşte eş salkını yurgan yalnız canın elle kırmış elle kış kızga Tüzemeli ağırlık kıday Birgen tağday sabırlık Üsteldeki kalendarda 2000'den nişanşı Varımızda bektikte salgını vurga tergenşi Ordunu takkan yigitlerin birsine kalmaganlar Kıza bir bulup yaşadı ki yevde varmaganlar alga Gülde aşıktı zamandaki Kilmedeliktir kaman yıllar Berkeni kebedir ömür Dağıtı kebedir ömür Hazır bir jiddiyrek jir başkarası kile bu jirni. Belki menim üçün gine jiddidir endi o. Bu jirni menim әни bekar atıp jirlay turgan eye. Söz oңайынан bundan 2-3 gün gine ilik әнинин ölgenine nek 10 yıl buldu. 55 yaşında ölüp gitti әни. Bilesizmi, mene Tatarda şunday bir matur gana söz var. Yılkıldap tura turgan dep eshitganigiz bardır eybi. Mene bizning әни yılkıldap tura turgan xotini bilsegiz. Uzun boyluydu yani kap-kara şeşli zep-zenger közlü emine yanıp tura turgan. O baskan orundan biyip tura turgan emine kişi bilen söyleshkende de şulay turip turayım merhumkeyim. Men aның bir koşan şiirlegenin hatırlamayım. Men aның bir koşan nendidir tege problemaga burşılıp oturganın hatırlamayım. Mene bütünübizni tınışlandırıp, bütünübizni jaylap, bütünübizge yarap. Şonuň üçün 55 yaşında demedi, ölemin öldü de gitti әни. Bu jirni bilasizmi, ya bik ağır iş işlegende jirlay turgan eye, ya bizengende jirlay. Mene nege ekenin anglata almayım bugünkü günge hatlik. Көрәсең аның өчен тоже бик җиңелдән булмаган микән инде. Алай дисәң ярты минут эчендә бизәнеп куя иде әни. Әле бүген менә концерт алдыннан утырдым бизәнергә 15 минут, 20 минут, 30 минут тегесез белә торган Бәдретдинова килеп чыкмый гына бит көзгедән. Ул бит бындай түгел бит инде ул җәмәгать бизәндермәсәң, юк бит инде. И шунда әни килеп төште искә. Эй, мин әйтәм, иртәнге сәгать 7 җәмәгать бер көтү малларны карап, бакча эшләрен битереп, өйләрне җыеп, ашарга пешереп, безне 3 кызын помощницаларын кирип уята иде әни иштәге бүлмәдән. Уята, чөнки әнигә эшкә китәргә кирәк, безгә укырга китәргә кирәк. И һәр көнне гадәттәгечә менә барып аяк киемен киеде дә ишек төбендә исенә төшә иде. Ана тагын бизәнергә ынтылган иде. Кызлар, косметичканы чыгарыгыз әле, исән кеше бармы дип әни. Менә биллахи шулай. Без ятабыз иштәге бүлмәдә, без Алла апай белән бергә йоклый идек. Бар чыгар. Истәмин. Бар дим чыгар. Мин кичә идән юдым. Ату мен юмадың, бар чыгар дидем. Biz apay белән тегендә бергәләшеп ятабыз. Безнең уртанчы апай шундый хитрый иде белсәгез, менә прямо хырылдап җибәрә, как будто ул уянмаган әле. Ул әле әнине дә ишетмәгән, ул әле безне дә ишетми әле. Гомер буена шундый хитрый булды белсәгез. Әни бит ишетә инде ул, без апай белән тегендә, "Эй, Гөлсинә, үзең дә бар бит инде" дип керә иде дә алып чыга косметичкасын менә. Косметичка безнең өйдә аяк киеме коробкасы иде. Гафу итегез, чынлап та шулай иде. Но ул заман өчен күрәсең иң матур коробка шул булгандыр инде өйдәге. Шунарга прям рәтләп әни тутырып куйган ие һәм хөрмәтле хатын-кызлар, әле хәтерлисездер, легендарный балет таналкысы бар ие, исегездәме? Но аның бүтән төрлесе юк ие дөресен генә әйткән. Әле дефицит, бит әле лаштары табып булмый. Әни сөйләйде инде, аны теге былай экономить итеп кенә, бәләки генә алып кына бизәнәләр бит инде. Абазның әни былай итеп тора торган хатын түгел вообще. От души хатын сытып торып чыгара кулына. Аннары 2 кулына ашкы иде шулай. И китте бизәнү процессы.
Tiş kalmay, şeş kalmay, küs kalmay, bütün nerseni boyap çıgaydı tanalkıga baştan. Anları kolyavlık işi bilengine kaşlarını sürtüp çıgaraydı. Mörhüm keyim, kap kara şeşliydi eni kaşlar. Anları küs ayrım tarih. Onda bugünkü köngü bitti yeşilli zengerli karandaşlar yok. Бар әтинең тактага сыза торган ядрёный химический карандашы җәмәгать. Вот это карандаш ичмасам. Менә мунчадан кайткачтан утырып бизәнәсең берне иренмичә. Икенче атнадагы мунча хатлык эт тәшләми ул. Менә мазгаңа сыңып кирә торган карандаш ул. Шуның белән әтидән урлап бизәнә иде ул. Әни ул бит бер генә карандаш. То әти тактага сыза, то әни бизәнә шуның белән. Баштан күзләрем буй иде. Аннары ирен өстенә зур иттереп мин ясап куя. Ул эшкә киткәндә кара була, кайтканда шәмәхә була. Сеңә тигетәнгә. И беләсеңме, мин гел көлә идем әнидән. Әни, мин әйтәм, шәмәхә мин булмый бит инде, әйдә ясам әле шуны дип. Ә безнең әни билләһи менә 2 метр буйлы иде. Безнең әти сүз уңайнан әнинең менә кендегеннән генә ачын бер килмәгән. Шуны бәлки генә әти, ундый әни здоровый. И әни әйтә, кызым, аптырама, безнең авылда минем миңгә хәтлек бу җәтә торган ират заты юк, астан караганда кара булып күренә ул дигән. Анары кирфек. Кирфекне тоже хәтерлисездер, менә андый кыягас савытта була, хәтерлитегез. Ә күзгә кергәнен хәтерлисезме шуны? Ул ак җегетләр аңламыйлар, әнә көлеп утыралар җегетләр аңлам. Умыртка баганасына бәрә иде ул аштары, шуны хәтлек ашый. Менә бәләкәй чакта теге бизәнеп карыйсың, әни мин әйтәм, нигә кирфекне буйлар? Җегетләргә матур булып күренер өчен ди. Мөйдәм үзләренең берне кертеп чыгарырга берне тиз генә күзләрен. Чтоб белсеннәр итәмен. Үзәгез гыши. Янарсын кызлар, мин әйтмәм дә дигәнем, бүген монда теге бөтенегезгә дә таныш хәл булып чыкты бу. Бу минем нәселдә генә булды микән? Алай дисәң, минем группадагы кызларның да шундый гадәте бар. Сезнең игътибар иткәнегез бармы, җәмәгать, нишләп кызлар, нишләп кирфек буяганда авыз ачыла микән? Берәрегез бер нәрсә белән аңлатып булмый шуны. Ул сездә дә шундый хәл бармы, юкмы? Как будто авызыңны ачмасаң кирфең эшкә кирип китә менә. Нәрсәгә дип? Мин җегетләргә аңлаешлы булсын өчен күрсәтәм, ул бик ямсыз. Менә булайрак примерно. Кирфек, янары китте помада. Помада обязательно ак савытта, обязательно капкачы югалган, обязательно биткән, обязательно шарпа кыстырып куйган. Аскияктан чыгара, баштан шарпасы килеп чыга, матур гына әйттереп. Аннарсын әни шулай өче белән генә җыя иде дә ирененең ышына гына куя, матрешка кебек генә. Ся, 30 секунд әни готовый. Шундый сагындыра белсәгез. Әни булгачтан бер тапкыр аңладым әнинең кадерен. Аннары менә еллар барган сайын, беләсезме, бу картаю галәмәтедер инде бу. Һәр көнне искә төшә башлады. Мин менә хәзер генә аңлыйм, бу дөнья йөзендә мине әнидән дә ныграк яраткан, әнидән дә ныграк көтеп ала торган кеше булмаган икән бүтән. Беләсезме, менә каршыга утыртып куеп, барып тезләнеп, итәгенә башны куеп, бер ярым сәгать булса да акырып елыйсы килә. Соңгы көннәрдә шундыйрак күңел халәте. Әни, дәшмә, пожалуйста, бүген мин сөйлим, яме, менә бүтән җыелганнарны бүген мин сөйлим, дәшмичә генә тыңлап утыра Аллаһ хак өчен дип. Әгәр дә миңа бүген бер нәрсә әйтсә, әниңне кайтарабыз 3 генә минутка дип, мин бүтән барлыгымны, бүтән мөлкәтемне, минем таулар күчереп куярым төн уртасында, билләһи. Чынлап та әнинең иң яратып җырлый торган җыры иде. Чынлап та әнинең йыллыгы бу көннәрдә. Шуның өчен дуга булып барып ирешсен әле үзенә. Сүзләрен белсәгез, минем белән бергәләп җырларсыз. Мәтрүшкәләр, кипкән мәтрүшкәләр, йыраклардан әлкәм җибәргән. Мәтрүшкәләр, кипкән мәтрүшкәләр, туган кырларымдан
Bek zor rahmat sizga. Bek zor rahmat sizga. Ey, mana shulay ayting hali. Ey, zo'r artistlar kebek jiyilsin shunda. Bek zo'r rahmat. Seryoga. Yashirib qo'yingiz hali konsertdan so'ng. Ay, rahmat sizga. No. Ko'rasing, mening konsertlarga ko'pdandan yuri turgan kishilar. Bilasizmi, menga ko'pdan tugilgina sheshka bo'lak ete boshladilar. Billahi deb aytaman. Qo'y bir konsertlar o'tay, даже mana shu Qozonda, Filarmoniyada bo'la turgan konsertlar ma bir 20 bank jiyila bilsangiz, ayt. Qo'yanlar, qozlar, nas sheshka bermaylar. Men aytaman, u kishisini qarab turindi ko'rasin. Yanarsan uzgan yılni kulmak kiya boshladim men durusini aytganda akringina. Ish undan ketdi, sheshka bo'lak ete boshladilar. Kulmak kiyamadi. Men mana ko'rasin, men o'zim de anglata olmayman. Ko'rasin, ili qortliq kela, ili aql kela, ili ikkisi birga kela. Mungni jurlar jurlayman men hozir. Kulmak kiyam men hozir. Men пока bek motor ittirib yuriy bilmayman hali. No, уже kiyam. Akringina men o'sam bitali. Bütünüsü bir yılı tugul, bilasizmi, men şunun hatli qiziq qonli kishi, men g'umr bo'yina o'zimning boshqa bosib yashayman. Ishonasizmi? G'umr bo'yi Ilsiya, davay, Sabir Badriddinova, davay endi bratan, tinchlan, davay. Ne gel shulay bilsangiz, какой kulmak kiyganimda. Bu yıl Yarsuğaşı'da Yalmağaç'tan aldım maşina. Manda ben maqtanır için söylemeyin. Manda bütünüzde maşina var, ellerinde maşinalar var. Şunun için prosta bulaygına aytem. Aldım maşina, men aytem, mene ilfak takdim etti dürüsüngüne aytkanda. Sen davay dey, mende Yarsuğunu çıkargınca davay lutşı maşinada yüreli sen deyip. Men aytem, mene gayishniklar bulmagan jerge çıkıp gitem tegi hürmetli. Kır ortasına, mene kırtıp tuzan tuzdurup yürüyse kele şolay bilseniz, bir 200 bilen. Benzini bitkençe mene, pip kışkırtıp maşinaga koşulup kışkırıp şolay. Көңіл шундай. Нәрсе деп ойлайсыз? Алдым машина, мен алдым ilfak yürüy. Мен аны қазіргіні аңнем неге алдырғанын ол машинаны. Әлі нәрсе дей, әлі ол. Машиналарға бардық та Илсия дей. Біргіне тапқыр отырып қарайым дей машинаңа. Вообще бүйтен бір кімге де якын кетірме машинаңа. Яғни олды біргіне хожада болырға тиіш дей. Машина алып бек нежней бір қатын қыз кібік. Әнесі, пожалуйста дей. Қолдан қолға йөрей башласа, икісінің де развалсхождениесі тараламына айткән еді ерсен. Мен аңламадым, жігітлер, әлі бүгін бет әлі ол міне. Жігітлер аңладық дейділер енді. Тағда мен айтам, мен ат алам. Потому что Илфак атта йөрей білмей. Ана ат көтермей. 130 килограммны Илфак ненде ат кереганда. Екі атны бірге қойсаң ғана. Алам, мен айтам, ат, міне қап қараны ұзын ботлы бір түрлі подъезға қайтып бейлеп қоям, мен айтам, шақ қатсын әлі халық. Илсия подъезінде ат асыры деп, и любой күнні мен айтам, қайтам. Міне отырам, шығып тұрып кетем, түгдік, міне әйленіп кетсін, сайлауларығыз, санкцияларығыз, бүтін өсі міне. Бүтін Татарстан әйленіп қойтасы келе білсеңіз. Сізіңе қада келіп шығырмын әлі бір міне. Қарап қалырсыз. Ат керек мен ажамағат бір. Қара. Әгер меңа ат берсәлер, отар қазам шапы дейін. Zamanası şundu yanın, şabat arılan şakı diye. Min atını alır idim, ak yer salır idim. Küzelerim karalan yakka, argan şişabar idim. Min atını alır idim, ak yer salır idim. Küzelerim Karagan yakka, argan şabar ile. Mene balkonga gana bir koyma. At bir
bilseler otar kazan şakı deyip zamanası şundu yanı şabatırgan şakı deyip min adını alar idim akı yer salar idim bilselerim karagan yakka dalaga şabır idim min adını alar idim akı yer salar idim bilselerim karagan yakka dalaga şabır idim Eytkende dur eydem, öldürürsün sinenem Min Mongolia'da gidem, Jirinovski'ga selam Eytkende dur eydem, öldürürsün sinenem Min Mongolia'da gidem, Jirinovski'ga selam Yurt bilseler şunda yaşap yok deyip Endi köp şaptın dolada hazır tuktar şak deyip Meni yurtuna alır idim aluşa tabır idim Şol kişiga yurtni satıp tağın at alır idim Meni yurtuna alır idim aluşa tabır idim Şol kişiga yurtni satıp tağın at alır idim Eytkende dur eydem öldürürsün sinenem Min Mongolia'da gidem Jirinovski'ga selam Eytkende dur eydem öldürürsün sinenem Min Mongolia'da gidem Jirinovski'ga selam Bilmeseler bire turgan kön tügel Men üzümde at alırlık bütünley meskin tügel Özünü yalla atarım ak günden yer salam Üzülerim koragan yakka dalaga şögüp şaban Özünü yalla atarım ak günden yer salam Üzülerim koragan yakka dalaga şögüp şaban Eytkende dur eydem öldürürsün sinenem Min Mongolia'da gidem Jirinovski'ga selam Eytkende dur eydem öldürürsün sinenem Min Mongolia'da gidem Jirinovski'ga selam Min Mongolia'da gidem Jirinovski'ga selam Min Mongolia'da gidem Jirinovski'ga Бик рахмәт сезгә. Сез инде күп татар концертларына йөргән тамашачылар буларак, зәвыклы тамашачылар буларак белеп, сизеп, аңлап утырасыздыр. Күлмәк алыштырырга кирип китәм. Безнең татар концертында бүтәнчә ярамый. Бүген залда бик хөрмәтле җырчылар утыралар, алар да килешерләр. Безнең татар концертында башыңны идәнгә бәрә-бәрә 3 сәгать тәфтиләүне җырлап торсаң да, күлмәгне алыштырмасаң, син вообще артист түгел, даже чыгып тормас әхнәгә белдек. Шундый ярак. Шуның өчен үземнең урынга калдырасы килә. 7 ел буена минем төркемдә эшли ул кыз. Бик оригиналь тавышлы, оригиналь холыклы, кызык кына бер кыз бала. Бик каты мәхәббәткә ышана торган белсәгез. Хайран калам мин шунарга менә. Кайчан карама индийский кино карый, кайчан карама мәхәббәт турында китап укый. Илсия апа ди, минем мәхәббәт кешенеке төслегенә кебек булмаячак, дибелдегезме? Менә нәрсә ул мәхәббәт? Әйтегез әле миңа берәргез, кемнең тотып караганы бар? Менә гомер буена башыңны идәнгә бәрә-бәрә, берсе артыннан берсе елап йөри торган мәхәббәт нәрсәсең ул? Юк, мин килмәде дип әйтә алмыйм инде, 20 яшь вакытында миңа бер килеп китте ул. Ну как килде, так китте. Кияүгә чыктым, тотындана иләк, шиләк, кыштабак, бәрәңге, ипотека, кредит. Вообще мен уйлыйм, менә бу ипотеканы алганда или кредит алганда, мин мәхәббәттән отказываюсь дип кул куярга кирәк сразу. Бетте шуның белән тормыш. Бетте шуның белән мәхәббәт, бетте шуның белән гаилә. Всё. Куркыныч нәрсә. Бу ышана.
Менә дә Илсия апа аппак лакированный ботинкаларын киеп, фонтан артыннан Митхун Чакраборти сикереп чыгар төсле кебек ди. Аяк асларыма гүлләр, чәчәкләр җәеп салыр кебек Илсия апа ди. Көтеп утырмый әйтәм шунда фонтан төбендә, әмма җәеп салмасын тагын чыгып. Ышан син хәзерге ирләргә. Мин сезгә хәзер беләсезме бер куркыныч сан әйтәм. Бу мин уйлап чыгарган сан түгел. Бу статистик Рәсәйдәге моннан 3 ел элек Рәсәйдәге һәрбер иргә 3 хатын туры килә иде. Беләсезме шуны? Быелдан һәрбер иргә 5 хатын туры килә. Какой к черту сайланып утырган моны Чакраборти, не Чакраборти? Кайсын эләктердең, шуның белән яшисең дәшмичә генә ташлап киткәнче. Потому что синнән соң 4 кеше чиратта тора тайгым. Белдегезме? Шамасын белеп кенә. Мәхәббәт, монда вообще мәхәббәт турында сүз булырга мөмкин түгел. Ә бу ышана, менә кемнәр инде? Ромео Джульетта бар, кем тагын? Тахир Зөһрә, Ләйлә Мәҗнүн, Җавид Зөлфия, ачын бер килмәгән. Кыскасы бик каты мәхәббәткә ышана торган бер бала инде. Үзегез тыңлап карагыз менә. Римма Никитина.
Римма Никитина. Зур рахмет. Риммочка Никитина. Бик зур рахмет, дуслар. Азырақ кішен ерлер тауышыла тыңлап қарағызары. Апа жарлайбыз ма? Үр яңа бұрынға жар. Хатирам, кеттік. Kapkadı beni de tırasın, kapkadı beni de tırasın, nişke bilini bırasın, ettirem, nişke bilini bırasın, ettirem, nişke billerini bırıp, nişke billerini bırıp, kimini kızıktırasın, ettirem, kimini kızıktırasın, ettirem. Derezengni aşıp koyup, derezengni aşıp koyup, kimge gülmek istersen ettirem, kimge gülmek istersen ettirem. Başın kara boyun zifa, başın kara boyun zifa, kim bektine uysersen ettirem, kim bektine uysersen ettirem. Alıma bakşasına girip, alıma bakşasına girip, gülge uğrildin melle, ettirem, gülge uğrildin melle, ettirem. Maturluğu leşken şakta, maturluğu leşken şakta, aldan girdin melle, ettirem, aldan girdin melle, ettirem. Ruslar bir gelip, hey! Alıma satışılar kilgen, alıma satışılar kilgen, ülşevleri var miken, ettirem, ülşevleri var miken, ettirem. Ecelige daru var diler, ecelige daru var diler, mehebetke var miken, ettirem, mehebetke var miken, ettirem, mehebetke var miken, ettirem. İrşad Kisamuddinov. İrşad Kisamuddinov Oznakay jigiti. Rahmat bize. Bize rahmat. Gittik, devam etamiz hozir. Meni ko'p kelatdilar hali. Ko'p kelatdilar, pramo tegi yil olmay turdim bir ara. Bu kostyumni men bekor otib olgan edim, durusini aytganda. Da yashirin baturun tugul oldim. Birinchi kunni konsertga keldim. Mana shu hurmatli Oznakay jigiti aytdi, Ilse opamning ishtoni bizning ovuldagi Mulla bobo ishtonidan aşağıgan. Bu durus aytib tugul bu. Men ana kiyib qaraganda, o'kshasiz oyoq kiyimi bilan kiyib qarab olgan edim. Bu bakma to'g'ri. Bek joyli, shoqligini aydi. U shuslayroq bo'lib chiqqan. Hozir bugun sahnaga chiqirga turam, Ilfak bilan сөйләшәр, pishim. Hozir narsa dey? Birsi aytdi, "Tegi kishir kostyumi hozir" dey. Bu bitani yo'q edi betinde kiydim endi. Bizda masalan avulda kishirlar bunday tusda tugul edi. O'tkalatdilar. Men aytam bizning avul balasının endi David bilan men o'zim avul qizi masalan gumur bo'yina gururlanib yurdim. Именно bütün нәрсә шушы авылга барып тоташа менә. Нәрсә тиге кишер төсле, сыер кебек, ширәм кебек, нәрсә кебек менә bütün нәрсә шулай менә бар. Авыл кешесенең. Кишер дигәннән җәмәгать мин
Білесізме, бір күні хайран қалып шықтым кибеттен. Кірдім бір теге кибатлығына продукты сата тұрған кибет, қазан ортасында. Кишір саталар. Менемде 5 бәлекегіне кишір, қызыл резинка білен урағанлар, и 5 килограмм нормальный кишір бәйесінен де қимет нешіп шойым екен. Опять мен гені аңнамадым, что ли, ана. Білмейм, мене шақ қаттым. Бізде мұндай кишірні сыйырға да бермейлер, білләқ. Бұл нәстейінді бұл. Мұна мұндай болырға тиіш. Штабы, кишір болса, шондай болсын, бірні бешке бөлірлік бізде. Максимально бүтін әйбір. Әне мәрхім қабақны қар яуғынша үздірмейді, біләсіз ме? Үсәп етәлі ол қызлар, үсәп тұрып, кетем алайтығы. Қатып тұрып, не балта білән бәріп батып болмай, не үйге ап кіріп болмай, не маллар ашы алмайшы интіге міне, да канса штаба. 25 суты бәрәнгі бақшасы еді біздің үйде, біләсіз ме? 25 суты. Аның үстіне 10 суты яшілше бақшасы, еші тағын жетмәсе қалхоз қырынан алалар, міне, жетмей. Қарлар әріп біту білән, міне, ертәнгі яздан шошы қара күзге хатлық бәрәнгі бақшасында Эшлейсің, и әбі шығып жете бақшаға. Біздің әбі, бәләкейгіне, Зейнап бабушка легендарный соңырақ сөйлер мен әлі. Вак-ваккына атлап жүрей, усалы әбі. Бәрәңгім әйтем, сортировать етерге керек, сортировать етеміз қазір. Бүтін ғайлә білән жиылып, әр бір бәрәңгіні қолға тұтып, сортировать етеміз. Басы гүлширеден ұрлап шыққан бір шелек, басы зәңгер көзлі, басы яшыл көзлі, басы шамаға, басы әрісі, басы бағысы. 8 түрліге сортировайтты базға тұтырабыз, ертәнгі язға хатлік, бүтін өсі бірге жетекләшіп шырып біткен бұла. Аны шығарып түге бізде тағын сортировать етіп тұтырабыз. Түге бізде тағын. Ненді бәрәңгі шері ол біздің татарының, Барма міне бір әрігізде 25 суты бәрәңгі бақшасы қазір міне ауыллардан. Мен яңғылыш дейілім, или бүтініміз дейірлік, мұнда 99% бүтініміз ауыл білән бәйлі кішілер. Дұрыс бетінді. Ямалай пішән отырттылар қазір, маллатсы мен айтам, әлі көшен керегі. Бірсінде қатырлейм, әне білән сөйләшәбіз. Ауылдан көшіп кеттік шәһәрге, автобусдан түштік, сразу культурный кішіге әйләндік бетінді мұнда, бітті, ауыл, что сен. Әне мен айтам, бір ненде бәрәңгі отыртыш жоқ, мен айтам, культурный әйбірлер отыртабыз. И нәрседер растадылар, алдым да, биллахи сөйләгәнем юғы, сөйлейм әлі, бұл тарих болып қалды өмір бойына. Әлі сдачыға берділер, 3 баклажан. Үзім алмаған мыдыр енді мен аны. Аңыншы біздің ауылда баклажан көрген кіші жоғы, бәләкейгіне ауылдан бетінде. Ап қайттық, отырттық мұна. И кеттік, сотовый заманалары түгел, ол вақытта айға бір тапқыр телеграфтан сөйләшәбіз әне білән. Бір мәлі әне нәрседер сөйләшті де, есіне түшті. Қызым, не дей, қара! Теге культурный Европ қайтқан ең бетәлі дей. Шоны дей, шәшкі ата башлады дей. Атаң білән қартайып кетмәсін деп әйттік де, яфрақларын қырқып кірдік те, салатқа турадық. Қызым, бигрәк тәмсіз нәрсе ола дей. Әнем әйтәм, яфрағын ашамайлар бетінде. Сың сен бит салат ясый тұрған деп әйттің дей. Жоқ енді мен әйтәм, шәшкәсі қалды ма? Қалды қызым, бәрәңгі кебек шәшкі атып отыралар. Әзір тағын бір айдан шалтырата. Биллахи, менә болған хәл о. Қызым, әйтірге де оңайсыз, әрбір түбінен бишар шток асылынып, түшті нәрселердір қызым нәсті ола дей. Әне мен әйтәм, Аллаға күшін тиме. Аны кішілер үстір алмыш азапланалар мен әйтәм, тиме үссін. Тағын бір айдан шалтырата. Әлде көңілім сезіп теріслік артынағына отыртқанмын қызым, пірәмі көршілерден ұят білсәң. Ілініп тұралар шәмәхәләнді тегі нәрселерің дей, әне әйтә. Атаң білән үзіп кірдік, тоз сүйбіпті ашап қарадық, шекер сүйбіпті ашап қарадық. Аптырағаш тауықларға бердім дей, жидым да шелегі білән, қызым тауықларда ашамай, бүтін культурный бір ап қайтма, яғни қабақ ап қайтырсың дей. Биллахи міне. Ауыл! Аннан біздің үйде, міне ең кәдірлі әйбірлер сақлай тұрған жерде, міне әбейнің бір коричневый шимаданы бар, ұрлықлар сала тұрған. Әбей легендарный сыйыр сауышы, атақлы Бақ усал кәділ әйтті мейме, 25 яшында 2 бала білән тұл қалған, бабай өлген соғышта, менім әтіге 9 ай болған ол вақытта. И көрәсің енді, мүскінкәйім көшіп отырған көрші ауылға, yo'qliqdan бетінде бұл, қаян нәрсе тапқан, шоның білән үй салған, біздің бір стена артықнық емсіз ей білсәгіз. Менә бірсі қайын, бірсі усақ, бірсі нарат, мұннан бұтақ шыққан, мұннан ярты метр сөз қыстырған, ужасы е. И көрәсің, ковер матур болғанлықтан түгел, менә шушы стена артық ямсыз болғанлықтан, мен хатırlәгәннән бирле әбинең өендә бір ковер ілініп тұрды білсәгіз. Бұ шынлапта менің әбинең қыз шақтағы ковері.
Минем өчен бик кадерле нәрсә. Карагыз әле, берәрегездә булдымы икән шушындый галәмәт? Мен әйтәм, мине онытып калдырсагыз, калдырыгыз, только ковер калмасын, бу кадерле. Но мин моның хәтле үк карт түгел бит инде. Хәзер күз алдыгызга китерегез. Ничә дистә еллар үткән. Әти үсеп җитеп, өйләнеп, мин бит әле төпчек бала яңадан үсеп җитеп, үземне хәтерләрлек дәрәҗәгә җиткәнче күпме вакыт үткән име? Стена шулук, әби шулук, ковер үзгәрде. Бысы минем кыз чактагы ковер, карагыз әле. Хаман шушы дүрт булан. Хаман шушы нарат, хаман шушы елга бүтән хайван булмаган мысың әллә ул заманда? Әллә нинди төсләре бар бу коверның биллахи. Ну хаман шушы буланнар. Икә карагыз, монда стена шулай. Монда әбинең сиртмәле караваты. Ястык, түшәк, монда адәм күтәрелмәслек. Сөйләшеп тормыйбыз таныш. Менә җылы чыгара торган әйбер була бит әле, менә кайбер якларда паровай диләр, кайбер якта труба диләр, менә нәрсәләр диләр тагын сезнең якларда? Паровай диләр, батарея диләр кайдадыр. Менә бездә батарея диләр безнең авылда. Биллахи. Ул алай гына түгел әле ул, не так все просто. Менә теге түр як була бит әле, иштәге бүлмә. Монда аклы каралы рекорд телевизоры салфетка белән каплаган, хәтерлисезме? Пласка губсы белән шотыр үтеп китә. Шылкынчык икән, шотыр. Әмма алай гына күрсәтмәсә 3 тапкыр менеп торып төшәсең башына, момент күрсәтә башлый телевизор. Пульт управления. Хәзер сугып кара әле ЖК телевизорга шулай. Монда бер түгәрәк өстәл бар ие безнең шундый, мондый тәпиле, бер ватык вазада 3 ромашка кәкрәеп утырай, матурлык өчен утыртып куйганнар. Аннары монда әбинең сондыгы, белмим ул сезнең якларда булды микән, безнең өйдә тотынырга ярамый торган карават бар ие белсәгез. Менә анда бер 5 матрас, 6 мендәр, челтәр белән бар ие да. Какой к черту йокларга, анарга якын барырга ярамый, нәрсә эшләп тора ул анда гомер буена әйтегез әле. Үйләр җиган сайын мендәрләрен кагып керәсең, тагын утыртып куясың, Аллам сакласын. Менә шушы культурный бүлмәдәге йылы чыгара торган әйбер бездә труба дип атала. Хәзер тупсаның бу ягына атлап чыгасың, монда все китте, үзебезчә гади тормыш. Монда 3 ишекле рыжий шифонер бар ие безнең, теге түгәрәк кызлар төшкән наклейкалар ябыштырып бетергән өстән аска хәтле. Хәтерлисезме? Суда эретәсең дә, ябыштырып куясың. Аның бер тәпие юк ие, 3 кирпич кыстырып куйган ие. Беләсезме, менә до сих пор истә тора ул минем. Как будто менә күренми, кирпичне коричневый краска белән буяп куйганнар ие. Шулай итсәң, кирпич икәне күренми менә. Монда триляж, бер көзгесе ватылган, берсе чатнаган, хәшәр әдә бәхетсез инде. Эй Алла, үзем сөйлим, бәлки сездә алай булмагандыр да инде, ул белеп булмый. Монда киез итекләр тезелеп киткән әтинең. Менә бу бүлмәдәгесе уже батарей дип атала. Ботарга ярамый, менә бусы труба, менә бусы батарей. Шушы бер үк нәрсә ул үзе әйләнеп чыккан. Хәзер мин сезгә саныйм, менә шушы әлегедә баягы сиртмәле карават астындагы галәмәтләрне җәмәгәт. Мин бер көнне уйлап утырам, бу бүгенге заманның шкаф купесы булган, сизәсезме? Аның функциясе һаман шул, оказывается. Просто хәзер күзгә ярамаган әйберне тибеп кертәсең дә такта белән каплап куясың. Анда чүпрәк белән каплап куйганнар. Һаман шушы. Саныйм, әгәр дә сездә дә шундый нәрсәләр булса, шул урыннарында гына кул чабырсыз, зинһар өчен. Мәсәлән, анда бар ие 1-2 кабак. Обязательно. 1-2 киез итек нафталин кыстырган. Әбинең лакированный галушы тамга салган ашка киеп бара торган. Ине кадерле инде. Аннары Жинноски бишенесен тыкканда атып бергән, бәйләргә вакыт юк, ятып тора ушында пока. Берәр капчык сарык юны кышкыны эрләргә дип кертеп куйган. Аннарысын сезонный гына галәмәт, кас утыра, еще таңын шунда. 3 литрлы банка белән сәдәф бар ие бездә, бәлки сездә булмаган. Беләсезме, менә шинель сәдәфеннән алып,
Бүгінгі күн сәдәфіне хәтлік бүтінісі біршер ұшту қойан жиып бітіргенлер ул сәдәфіне. Ужас. Аннары бары бір сауыт, бір коробка ямаулықлар жиятырған, и әбінің шушы коричневый чемоданы. Мында ұрлықлар. Әйтәм бит бақша иң кәдірлі нәрсе ауылда. Мында сарғайып біткән Илиш вәсиятләре газетсына карандаш белән язып куйган әби тамгалар, мәсәлән, сажида помидоры. Аннары берсендә язган ие, Сәриянең Үзбәкстанга качып киткән апасы посылка белән салган бәк матур сары гөл. Булай гына аңлашылмый ул менә шулай язмасаң. Аннары күп әйберләр анда. И берсенә генә тукталам. Бу безнең гаиләдә чынлап тик искә төшкән сайын көләбез. Но биллаһи шулай, сәламәт булыгыз. Җәмил кишере. Потому что Җәмил абый безнең авылдагы иң атаклы бакчачы, и кишер урлыгын только анардан гына алалар. Шуның өчен Җәмил кишере элементарны җәмәгәт. Менә хәзер җырлыйбыз. Шушы кишер кәбестә суган чөгендер дигәндәй, бигрәк тә минем битеп төшеп уңган хатын икән турында җыр тыңлагыз әле. Кишер дип атала. Зур бакчага, тойдым deyip сатып алып акчага. Мин бәрәңгә утырттым ярты гектар, бәрәңгенең файдасы бар. Мин чөгендер шәштем койма буена, чөгендер белән сыерлар туена. Кишер шәштем бер бик матур урынга, кишер ашап яшәп була. Бакча түгелен жиза, күршеләр парабызда, никтер исәнләшмиләр, байып бетте булдылар. Бакча түгелен жиза, күршеләр парабызда, никтер исәнләшмиләр, байып бетте булдылар. Белән суган утырттым, помидорга дейіп парник ясаттым. Атан башы кадәр кабак үссенде, түтәлгә тире саттым. Укроп белән яшел петрушка чәчтем, тәмле салатлар ашыйсым килгәчтем. Бер түтәл кәбестә чәчәргә исәп, кәбестәнең бәясе шәп. Бакча түгелен жиза, күршеләр парабызда, никтер исәнләшмиләр, байып бетте булдылар. Бакча түгелен жиза, күршеләр парабызда, никтер исәнләшмиләр, байып бетте булдылар. Күктән яңгыр ява, кояш кыздыра, бөтен бакча яшеллектә утыра. Мин кояшта кызынып көзне көтәм, озакламый байып бетәм. Үтте дә китте бик тиз матур җәйләр, һаман яшел тора минем түтәлләр. Алабута бишән әрем әрекмән, минем бакчада үскән. Бакча түгел мөҗиза, күршеләр парабызда, никтер исәнләшмиләр, акылсыз булдылар. Бакча түгел мөҗиза, күршеләр парабызда, никтер исәнләшмиләр, акылсыз булдылар. Гомер уздыра, яши бакча чәчә бала тудыра. Аннан көтә нәтиҗәсен бер читтә, өметләнеп бик күпкә. Түтәл басып орлык чәчеп барадым, бу
Тормышта bir нәрсәне anladım. Орлык салдым, үзе үсә ул дисәм, кишердә үсми икән. Кишердә үсми икән. Кишердә үсми икән. Урысрак инде ул шулай үз дөньясы белән яши ул шулай матур итеп. Нормально. Ярар. Моннан бер ел ярымнар элек безнең әти дөньядан китте. Әти диюм хәзер кайнатай турында бара сүз. Үземнең әти исән сау, 70 яшын билгеләп үттек быел. Беләсезме, ул бөтенебездә белеп, сизеп, аңлап яшибез шунда барачакны. Үзеңә кагылгач бигрәк авыр, чынлап. Минем иманым камил, бүген залда күпмедер кешеләр үзләренең иң якын кешеләрен җирләгән кешеләр бардыр. Шуның өчен сез мине аңларга тиешсездер дип уйлыйм. Без әти белән кайнатай белән бик яхшы мөгамәләдә булдык гомер буена. Кызым дип дәште, яратты. Беләсезме ни өчен дип сөйлим? Менә мәхәббәт дип сөйләшәбез. Әни 54 ел әни белән яшәгәннән соң үлеп китте әти. Түгәрәк кенә матур гына хатыны кайнанай минем әни. Шушы ел ярым эчендә чыбыкка калды белсәгез. Картайды, ябыкты, сулды, елый да елый. Кайтсаң да елый, шалтыратсаң да елый. Әни мин әйтәм, 54 ел яшәгәчтән ул бит гел генә матур булып бетмәгәндер инде. Син мин әйтәм, теге начар якларын исеңә төшереп кара әле, может җиңелрәк булмас микән? Ах, аңламыйсың ди әни әйтә. Эй, кызым, аңламыйсың, менә шушында үзенең караватында бер нәрсә эшләмәсен. Үткән сайын бөтен нәрсәгә бәйләнеп, кирәксә кышкыргалап, һәр көнне шәкүшкәсен сорап салып, гомердәгечә гадәттәгечә ятып кына торсын шушында, иптәше бит атагыз ди. Безнең әти бәк укымышлы кеше иде. Гомер буена фәлсәфи китаплар укыган, урысча гына телевидение карый торган бер төрле шундый гадел әти. Әни минем кебегрәк бер төрле кирделе чыктылар дисәң, матур булмас инде. Капка ди. Без әни белән бик каты ошаганбыз менә, холыклар ошаган. Икесе дә кибетче булып эшләгәннәр гомер буена. Бәкер курорты янында Иске Иштрәк дигән авыл, шунда кибетче булып эшләгәннәр. Әни сөйли берсендә. Кызып китте нәрсәдер. Эй, кызым ди, атаң белән кибет уртасында талаштык белсәң ди. Әти ул талаша башласа, гел урысча гына сөйли иде. Әни аңламый, потому что урысча. Бердә кызым ди, игътибар иткәнем юк иде, биллахи. Кычкырды да, ишекне япты да, тигеннән пас худы дип акырды ди. Әдә шукынчык елейни матур сүзләр белән ди, карттар дип елмаеп калдым ди әни әйтә. Kızım şunun hatlık maturu bulup duyuldu, kirip ambar defterine ruşku bilen yazıp koydum, pas hudda deyip aytıptı. Köngül türünde kaldı, bilmeyim, anlamayım bitti. Zor gına işlepe kiygen bir urus kişisi kirdi kibitke gün azağında dey, küresin şuşu kurortka yol itirge koytkan kişi bulgandır indi ol. Bütün batırşılığımını jiyip sıradım. Сынок, скажи, пожалуйста, дедушка ругается, пасхуда кричит, бабушка нравится deyip aytam deyəni aytı. Apa ağzınızga da almağız bir gemsiz söz deyip aytdı dey. Bilesizmi, әни шулырында менә кычкырып елап җибәрде, шанасызмы? Ах, шокыңнан икән кызым. 54 ел яшәп атаңның миңа әйткән иң матур сүзе иде бит ул ди. Безнең әти бик матур итеп аккордеонда уйнаган. Әни җырлый, матур итеп җырлый. Без быел концертка аккордеонны махсус шушы җырны җырлар өчен чакыртып алдык. Таныштыр дип уйлыйм сезгә дә, улыгызга да, кичегезгә дә. Хушлаштың да, китеп бардың дип ата.
açtın da gidip bardı. Ayrılı ağlar bizlerinin nurun yüreğime salayım. Ukta dostum sabırım. Bizlerinin nurun yüreğime salayım. Ukta dostum sabırım. Ömrüm boyu yar suyurar. Seni sağınıp sulu kıllar. İdilerde durdum şu aşkıma dostum. Gönülde bu dolakınlar. İdilerde durdum şu aşkıma dostum. Gönülde bu sayırar kuşlar sinesiz inişler. Nişi ağar bu sular. Duman nişik şallar. İşilmez mi dağlar. İkizde masular. Urman nişik şallar. İşilmez mi dağlar. İkizde masular. İkizde masular. Zo'r rahmat. Gülüse, ayda tanıştırayım әле seni. Gülüse Sabadan. İjatның birinchi kundan olib mening bilan birga atlay turgan kishilar bular. Yolg'ishmasam Gülüse bu yil konsertni 4-chi mekan 5-chi topqir mekan qarый. Sabada da qaradi, avullarda da qaradi, yangadan qaradi ham Qozonga da kelib qarый. Bilasizmi, mana qo'y bir vaqtda tegi qanotlar singan vaqtda nek mana oyoqqa bostira turgan kishilar ular. Как sen o'zing turindagina o'ylaysan? Biz deb. Meytem kızlar buldu, bütün mında meytem ellen indi matur tavuşlu artistlar var, şunun bilen bitkendir indi benim vakit dip ete başlayayım da men. Biz diler. Men yaratam sizni kızlar. Mene bulganıgız için rahmet. Bu kız yüzün östürgen, ip pişirgen, kızdırgan. Pek zor rahmet kızlar. Bu тоже қолдан ясаған эми. Рахмат кызлар, бек зор. Меңа бек кадрлымын дейбирлер. Бек зор рахмат сизге. Рахмат балакайым, рахмат бек зор. Зор рахмат. Мына шулай айтып турсундар әле.
Әнә башкаларга үрнәк булып тора ул бу кешенең күңеле булсын өчен шушылай әйберләр бирәләр икән, оказывается, дип уйлап утыраным кайберсе. Баштан Силиманнары үлим инде. Яраткан һәм хөрмәт иткән җырчым, кадерле туганым Илсиям минем дигән. Сиңа иҗади юлыңда зур-зур уңышлар, бөек үрләр, каршылыксыз, хәвеф-хәтәрсез узын юллар. Гел алга таба гына баруыңны теләп, синең яраткан зур тамашачың мин дигән. Синең өчен җан атып торучы, гаиләңә исәнлек, саулык, тигезлек, тулы бәхет, шиксез шатлык, озын гомер. Тигезлектә Нариманны исән-сау үстереп, аның кайгы-хәсрәтен күрмичә, шушы матур якты дөньяларга аны үзегез кебек дәрәҗәле кеше итеп, аның белән горурланып, яшәүегезне теләп, яраткан туганың мин дигән. Синең һәм гаиләң өчен, иҗади юлың өчен бары тик әниләр генә тели торган дөньядагы иң изге теләкләрне һәр көн сайын теләүче, аналарның балаларына гына бирә торган яратуын бирүче, һәр көн иртән юлларда исән имин йөрүеңне теләп торучы мин, иң яраткан кешем син дигән. Бәхетле бул Илсиям. Бик озак күктә янган кояш кебек балкып, якты ай кебек янып, йолдызлар кебек җемелдәп, сәхнәләрдә балкып, безне тамашачыларны сөендереп торырга, без синең өчен сөенеп торырга Ходай насип итсен. Сине яратып һәм хөрмәт итеп сабадан гөл үсә дигән. Бек кадерле сүзләр бу минем өчен. Мин җыеп барам аларның һәрберсен, архивыма куеп җыеп барам. Берәр качан мин әйтәм, менә шушы филармония концертлар залына концерты була Илсия Бәдердинованың дип элеп куерлар, белдерүләр. 3 кеше дә килмәс. Була, мин бит адекватный хатын. Мин бит үземнең бөтенләй нормальный артист түгел икәнемне яхшы аңлап бирим татар эстрадасында. 12 ел бит инде, әлдә тотынып торабыз бит 12 ел буена. Ул бит гел булай булмый җәмәгать, аннар берәр качан әзәя башлый. Мин бүген горурланып сүз уңайнан әйтәсе килә. Гадәттәгечә теге монда заллар тутырып менә сөйлиләр артистлар, аншлаклар белән концертлар куеп кайттым әле. Гомеремдә бер тапкыр да бернинди начальниктан да залымны тутырыгыз әле дип елап барганым булмады. Бүген залда утырган һәммә тамашачылар үзегезнең хәләл акчагызга билет сатып алып килгән кешеләр. Ничек яратмыйсың инде сезне? Сез бит настоящийлар. Безнекеләр, минекеләр. Менә берәр качан әкрен генә әзәя башлаячак ул. Шундый вакытларда мин әйтәм, кайтырмын да, теге архивтан алып шушы матур запискаларны булса да укып утырырмын әле дип җыеп утырам, белдегезме? Жарар. Хәзер булай. Безнең авыл Лениногорский районының Искешегер авылыннан мин Казан шәһәреннән мәсәлән 280 километр ераклыкта урнашкан. Нәрсә дип сөйлим? Быел авылдагы беткән, җимерелеп, кычыртканга баткан хәшәрәт бер соңгы өйне кайтып казанлылар сатып алдылар, белсәгез. Шак каттык. Малай кырып, сибиреп авыллардан өйләрен сатып алып бетереп баралар. 300 километр ераклыктан бит ул. Әни әйтә, кызым ди, кычырткан арасыннан чыгып киткәч, бүтән әйләнеп тә карамаячакмын дип чыгып киткәннәре кайталар, малай тегеләр ашыйсылары килә ди. 73 яшь менә шушы күршегә кайтып утырдылар әниләр янына. Бер апа, Сания апа, 73 яшь, бабайның исемен хәтерләмим. Әни сөйли. Прямо яңалык булды безнең авыл өчен. Ул бит шәһәр әбисе бөтенләй бүтән төрле була бит ул. Авылныкы белән чагыштырып булмый, малай. Эй, кызым, Сания апаңны күрсәң ди. Аягының да, кулының да тырнагын буяган, кызым. Чәчен буяган. Эшләпәсен кигән, аппак носки белән бер шүәк киеп куйган. Без ди көннәр буена күрше Гүли апаң белән кыймат ишегеннән Санияны карап хәлдән таябыз, кызым, бүтән эш бетте ди. Нишләп шуның хәтлек матур була микән бу шәһәр әбиләре, кызым ди. Әле менә ди тыкырыкка чыккан, тырнак очы белән генә ди кычыртканнарның өстәге җафракларын чеметеп кенә җыеп йөри, кызым. Асяпа витаминчик дип әйтте ди. Белмәдем мин аның витаминчик икәнен, гомер буена күрә торып сыерга шаттым, кызым ди. Әле ди бик жәлләдем әле үзен ди. Сания апаң ди менә кибеттән кайтып килә, башына әрекмән яфрагы кигән, аннарысын эшләпәсен кигән, мигрени авырта ди. Мәйдә может башыдыр әни? Юк, авыл хатынының гына баш авырта. Санияның мигрени авырта. Шуны да әйтә белми белсәгез, менә үләм мин шул әнигә. Юк, урысча белми дип әйтү тоже дөрес түгел. Хәзер мондыйрак хәл булды. Быел малайны кайтардым бер айга әнигә авылга. Әни мәйтәм үзебезчә чатнап торган давай көсүләшергә үрәтеп җибәр әле малайны. И кайтмадым бер ай буена. Аннары алырга кайттым. Нәрсә дип уйлыйсыз? Әни урысча сөйләшә.
54 yıl әти үйрәтә алмаганны малай кайтты bir ayda үйрәтте білсәңіз. Идеально сөйләшә әни, урысча. Хәзер bir кызык кына җыр җырлыйм. Сез аптырап утырмагыз, нишләм икән бу дип, яртысы татарча, яртысы урысча. Менә шушы каләмәтләрдән соң язылган җыр бу. Авылга хочу дип атала. Әйдә. Нервыга тидегіз, ауылға қайтып кетем. Сатығыз бірәр ескі йорт құймасы болсын шитен. Туфлины алыштырам да, қызылышлық алышқа. Я кетем соба ягына, я кетем ақтанышқа. Там леса густые, там течет ручей. Сайры соловей, там деревня наша, там живет Энкей. Вечером приходит көтүден бәшкей. Тезі шыққан ғамаш, біз аны киіп үскен. Кыз болып жеткен шақларда шығындыр ішләп өткен. Яулықны шиіп бәйлімде, галушқа салам тамға. Яздырам бірәйге жетті, ауылда керек болай. Там леса густые, там течет ручей. Там иртен ағашта сайры соловей. Там деревня наша, там живет Энкей. Вечером приходит көтүден бәшкей. Кибетке йөрим, алам 18 тавык. Бір сыйыр алам, нәселле бір кәҗә, 6 сарык. Йокларга яткан шагында капканы бәйләп ятам. Маллары булмаганнарга тистәләп күкәй сатам. Там леса густые, там течет ручей. Там иртен ағашта сайры соловей. Там деревня наша, там живет Энкей. Вечером приходит көтүден бәшкей. Тойдырды шәкәр тузаны, күп гөмір шунда узды. Колхоздан қашқан болсам да мен почти ауыл кызы. Қайтымам деп кеткен болсам да, улалай түгел екен. Пенсияға шығу белән ауылға қайтып кетем. Там леса густые, там течет ручей. Там иртен ағашта сайры соловей. Там деревня наша, там
кетем. Пенсияға шыққаш. Hazır түгілем. Alina, Alina kim alıp berdi sana şeşke? Etin menin. Neşe? İkisi bir alıp berdiler yeme. Pek zor rahmet et yeme. Yeme sen bir matur девочка. Sen jırlamısın mı yok mu? Jırlamısın. Ben seni üst geçten özüme işe alırım degeni. Men şunday matur kızlar gerek. Rahmet yeme bilsin. Pek zor rahmet. Bundan neşe yıllar gana elik. Mene şuşundayrak, bu normal jır түгел бит инде. Şuşundayrak jırlar jırlasang бүтүнөй аңламаган булырлар. Hazır Allah'a şükür meyten bu yakka bara teki tomoshachi qabul ete başladı prem ekringine. Rahat şuay. Eni bilen söyleşip oturabız birsinde mərhum keyim. Eni men aytam, sizning zamanda men aytam, mene eng skandalniy deb aytaymisan, shunday bir jir bor emi men aytam, mene kirdilar chiqdilar bir. Bor edi endi qizim ko'balakdi. Men aytam, narsasi, ko'balakning narsasi shuni xatlaysiz. Eni irishaydi, qizi sikirib bema ko'balakka divana kibib deb aytibdi. Eng qo'rqinch jir edi bizning uchun. Qiziq endi aytib bir turli. Hazır her bir şırının özünün jırı, özünün küyü, özünün şoyarulары, özünün büyüleri bulgan betinde sözden nersege alıp baram. Biz köpten түгел. İde avulda remont yasaganda tavып aldık bir kasetті bilseniz. Bu kasettada büyü küyü yazılgan. Mene apayını kiyevge bergende bütün avul bilen jıyılıp, üzülüp bitken әлі ol tegi tırnaklağı bilen yabıştırgan 5-6 urunumdan. Hatırlıyorsunuz mu kasetті? Şuşu muzikaga, şuşu kiyge biyigen edik bilseniz, tuzan tuzdırıp avul bilen. Tınlap qarağız әлі, mene birigiz әлі jigitler. Tanışma bir ədigizge şu. Давай. Mina kalsa bir tuy, bir meclis kalmadı şuşu kiyge biyigen emi. Әлігі de bayağı kaman şuşu bir kaset da әлі ol. Davay, koyalım. Hey. Hop. Былай kızgandan gına. Yanları bu yakata başıga başladık. Malay dıngır tutundu tüyü muzikalar. Mesela min nerse deyip jırlaganların anlamayım. Elle sen divana deyip jırlaylar anda. Elle nerse. Şu ara koşulup jırlayız bit әлі malay. Biyimiz eybit dilirip. Min yaşlar şey biyi bilmeyim. Bizden Rimma bek matur ettirip biyi. Mine hazır şu zamanlardan alıp bugünkü künge hatlik en popüler biyu kuylarin barlap çıgabız. Siz tileseniz jırlağız, tileseniz koşulup biyigiz. 5 minut diskoteka hazır. Римма Никитина!
She's got it. Yeah, maybe she's got it. Well, I'm your Venus, I'm your fire, it's desire. Well, I'm your Venus, I'm your fire, it's desire. Поехали! American boy, American joy, American boy for all this time. American boy, уеду с тобой, Москва, прощай. American boy, ой-ой, уеду с тобой. American boy. Мне надоело петь про эту заграницу. Надену маленькие красное пальто. Пойду проведаю любимую столицу. Хоть в этом виде не узнает и никто. Возьму с собой на прогулку кавалера. Он мои песенки все знает наизусть. Не иностранец и не сын миллионера. Бухгалтером простой, да ну и пусть. Бухгалтер, милый мой бухгалтер. Вот он какой, такой простой бухгалтер, милый мой бухгалтер. А счастье будет, если есть в душе покой. Бухгалтер, милый мой бухгалтер. Вот он какой, такой простой бухгалтер, милый был мой бухгалтер. Зато родной, зато весь мой. Киттик өзүбүздүкүн татарча. Сандугачлар еришкен сул шерге миештен. Сагынуларым биттер әле сине күреп сөйләшсәм. Толла, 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 толла ике беләгем. Нигә толла, нигә яна икән минем йөрәгем. Толла, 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 толла ике беләгем. Нигә толла, нигә яна икән минем йөрәгем. Ак өйдергә басма салдым каенын сайлап кына. Яннарыңа барыр идем кош булып сайрап кына. Толла, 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 толла ике беләгем. Нигә толла, нигә яна икән минем йөрәгем. Толла, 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 толла ике беләгем. Нигә толла, нигә яна икән минем йөрәгем. Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se te pego, ai, se te pega. Delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se te pego, ai, se te pega. О боже, какой мужчина! О боже, какой мужчина! О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и дочка, и дочка. О боже, какой мужчина! Я хочу от тебя сына, и я хочу от тебя дочку, и дочка. Ну где же ручки, ну где же ваши ручки? Давай поднимем ручки и будем танцевать. Ну где же ручки, ну где же наши ручки? Давай поднимем ручки и будем танцевать. Ну где же ручки, ну где же наши ручки? Давай поднимем ручки и будем танцевать. Ну где же ручки, ну где же наши ручки? Давай поднимем ручки и будем вместе хлопать. Зурахмын! Римма Никитина! Яратам казым! Римма Никитина!
Ісі біткен шақта, Құяш байыр яқта, Күту қайтыр вақытта жете. Ауыл кишілерінде, Қапқа түпілерінде, Әби білен бабай ял ете. Ауыл кишілерінде, Қапқа түпілерінде, Әби білен бабай ял ете. Жәйгі матур киште, Артық дәшішмеше, Аңылашырға ярты сөз жите. Үткенлеріне ойла, Қайшақ ауыр сула, Әби білен бабай ял ете. Үткенлеріне ойла, Қайшақ ауыр сула, Әби білен бабай ял ете. Ярты ғасыр бірге, Әлләнилер көрген, Түрлі шақлар болған үткеннер. Икәу бірге, Түзіп шул ғүмірге, Тұрмыш суқымақларын үткеннер. Икәу бірге, Түзіп шул ғүмірге, Тұрмыш суқымақларын үткеннер. Ғабигіне ойлар, Қайтырмы балалар, Мұнша яғыр вақытта жете. Йыллар бик тиз үтә, Онықларда үсә, Алар саны жетті бистәгә. Йыллар бик тиз үтә, Онықларда үсә, Алар саны жетті бистәгә. Ага вакыт, ага, Күнләр күзгә таба, Тыныш тормышларга ни жите. Авыл кишеләрендә, Капка төпеләрендә, Олы бер мәхәббәт ял итә. Авыл кишеләрендә, Куйып инне иңгә, Олы бер мәхәббәт ял итә. Олы бер мәхәббәт ял итә. Әби белән бабай ял итә. Рәхмәт. Хәзер әби турында сөйләшик әле. Әбинең үлгәненә 16 ел буел. Әби безнең авылның крышасы иде. Усал. Менә кешегә зыяны да тия торган түгел иде, но әйтә торган сүзе бар иде, кызым, ишемдәгене кешегә әйтмәсәм, күз кырыема җирчек чыгам минем дия иде. Белсәгез, менә элгәре вакыттагы судларга судья нәрсә кем заседатель итеп йөрткәннәр. Шундый менә гадел тиге турга әйтә торган әби. Беләсезме, җәй көннәрендә теге урамга чыга, ирләр тәмәке тартырга чыккан җирләреннән куркып кырып китәләр, белсәгез, менә әбине күр. Потому что сүз әйтмичә китми. Әби вак-вак кына атлап җире иде шулай безнең менә. Җире. Мәйдәм улым тартасың менә. Ярар улым я. Тарт улым, тарт яме. Әле үлгәч туктарсың, әле күп калмаган инде. Мәдәм син ял итәсең менә улым, менә улым молодец. Менә улым дөнья шушылай бара улым. Син улым молодец кеше. Утыр мәйтәм шушында ял ит. Син мәйтәм бу капка төбендәге кычыртканнарыңны чап мәле улым. Ату капкаң ава бу якка. Шуңа гына тотынып тора улым.
Sen olan maladis kişi mene davay yalit şunda yeme davay bitkek. Evi bilse ужас. Men hatırlayayım. Abi eti bilen ani ömür boyuna işteler bitindi. Abi ay sayın pensiya alğaçtan meni kibitke düşüreye. Bu ayrım bir tarih bu. En iri akşa bireydi mene terbiye şarası karağızsız. Akşanı bire. İyi bir sözü var ya. Artыңны артқа, алдыңны алға шығарып, басала сыртыңа соққыншы. Ол деген асанқы деген сөзіні білмеген. Міне нормальный кіші бұлай жүрей, біз міне бұлай жүрейік. Міне артны артқа, алны алға шығарып жүруге керек. Міне бұлай. Міне, только шылай білсәңіз. Қазір түшәсің кибітке. Ауызыңны ашып жерге қарап барма. Міне бұлай түш. Зайнап қызы дейсіңдер. Кибітнің ешігін ашып кіргеш, исәнмісіз, хәлләрігіз нешік деп жәйіліп кетме. Ол Гүлсина қызының хәлі пышағыма керек сен. Ана, қой шында матур етіп шапылдатып ақшаңны. Міне бассан деп бармаң біләңіне түртіп көрсәтіп шық қызым яңғылышта бірсінің бәйесін сұрама. Вақлана деп ойламасынlar. Көрдіңіз? Әкіріңіне қабаланмышығына сомкаға тұтар бір шешкелі шөпірәк сумка берейді әбей. Шунарға тұты, ятажлап тұтыр қызым. Әгер де бірәрсі келіп кірген болса, күтіп тұрсын, қабаланма сенің ширатың. Күтіп тұрсын. Әнді вақты ектігі сары мұры темір ақша сдачы берсәлер қызым, міне бұлай етіп көй, міне емі қайыр етіп берсінлер бірәрсін. Алма қызым, міне бұлай етіп қайтта кет, міне, Зайнап қызы кебітке түшкен едіп шулесінлер. At nindi əbi bilən üstüm ben, biləsizmi? Ужас əbi. Şunday usal əbinin de, bilsəniz, bir yumşap ketken şaqları var. Birisinde gümür unutmayayım. Xatırımda sunduk üstüne oturgan əbi jönürləb otura. Biz iş kız ilerji iştirip yürüyüz. Bana bir 12-13 yaşlar tiresi bulgan da şulay rakibı xatırlayayım. Нәрсәдер бик зурдан көбіп мында. Люстралар юабыз, тәрәзәләр. Я бір қонақ келерге тиеш болғандыр инде ашуым бір келмәгәй. Қонақ келгенде шулай қыланып алабыз бит инде. Как будто һәр көнне шулай чиста торасың. Әле өстәлең дейін, өстәл. Өстәлне әзірлейсің, қонақлар келіп отыралар теге. Бик зурдан қопқансыз инде бұлай әзірләнмәскә иде. Юк, буламысың инде, эштән кайттым да 15 минутта вакытта булмады әле, менә өстән генә аш. Bir ay başыңны bərib üstəl əzirləysən başdan şul qonaqlarga. Yox, 15 minutda gına indi, neyimlə? Как будто ol qonaq senin kim ekanini bilmey. Как будто senin uyingdə hər günü 5 türlü salat yasagan mənə. Kəbistə нәрсә aytigi, bəliş, bunda pişirgan, aş pişirgan, mənə hər günü şulay turasın. Mənə bizim xalqның, bizim tatarның şunu xətligi ең яхшы әйбер qonaqqa булырга тиеш. Һәр bir хозяйканың bir халаты була, сундук төбендә ята торган. Qonaqlar килгәч киергә. Ярамаган тагын үзеңнекенә саргайып беткән, әйме? Главный матур булсын кунаклар. Кунаклар тәки килмәсәләр, шунда шырып бетә ул сундук төбендә. Аны алып килгән кеше юк. Бөтен әйбер яхшы. Кунакларга булырга тиеш. Басы була искә төшкәннән генә. Нәрсәдер шул өйләр җыштырабыз бер мәле әби әйтә. Кызым, кызлар туктагыз әле, карат, ишетәсезме, сандугач сайрый. Әби бер 2-3 тапкыр әкрен генә тыңлап әйтеп карады, әбине тыңлаган кеше юк. Нәрсәдер беләсезме, менә сикереп торып бәргәләп торып атты ишебезне. Ул безнең кычкырмый иде. Ул астан әйтәе менә. Безнең зират өстендә сайрый сандугач. Үзәкне үзә ишетмисез имансызлар. Малчат мин сөйләшкәндә мине тыңламасаң сандугачны тыңла кеше булырсың дип. Әби басып калдык ишебездә. Мин әйтәм, кызлар нишләп шуны хәтлек үзгәләнә микән бу сандугач әби? Әби әйтәм, өйләр җыштырабыз бит. Мәйтәм, кызылым шул зиратка кіріп яткаш. От души аякны тірәп қойып, керіліп ятып тыңларбыз әлі әмі кызым сандуғашны дейі. Шундый көңілге сіңіп қалды білсәгі шул сүзлері. Менә сіз үзігізден генә әйтігіз әлі, соңғы тапқыр қашан хәппәрсіз сандуғаш тыңлап отырдығыз. Менә бүтін ішләрігізні ұнытып, сәгәтләр бойына отырып, yok бет жәмәгәт, yok. Хаман шушы кредит деген әсті, проблем. Иртә таңнан уянасың, ана проблема белән тотына. Не дай бог, күршеләр синекеннән матурырак машина алалар.
Не дай бог, күршеләр синекеннән матуррак кыйма тотып куялар. Бетте, икенче көнне кредитка кирип тотынабыз менә, алардан артыграк булсын дип. Хаман узыш, ярыш ниндидер менә. Ашарга вакыт юк, вакыты белән, йокларга вакыт юк. Какой к черту сандугач тыңлап утырганмын да җан. Hamam өлгермибез без сандугачлар моңын тыңларга Хаман эштә, хаман мәшәкатьләрдә Вакытта юк бар уйларга Заман шундый без ашыгып барабыз Ашыкмасаң узып китәләр Тормыш шундый хаман соңга калабыз Адым сайын юлда киртәләр Таң җилләре каеннарны сыйпай Күренмичә сайрый сандугач Кошлар сайраганын таңнан җилән Таңларбыз тормышлар җайлангач Таң җилләре каеннарны сыйпай Күренмичә сайрый сандугач Кошлар сайраганын таңнан җилән Таңларбыз тормышлар җайлангач Өлгермибез хаман, өлгермибез без Байлык кирәк тормыш көтәргә Кемнәрдәндер куып җиткермәскә дә Кемнәрнедер узып китәргә Заман шундый кешегә яшисе дә Күрмәгәнне килә күрәсе Шуңа күрә туктамыйча басыра Сандугач тавышсыз түзәсе Таң җилләре каеннарны сыйпай Күренмичә сайрый сандугач Кошлар сайраганын таңнан җилән Таңларбыз тормышлар җайлангач Таң җилләре каеннарны сыйпай Күренмичә сайрый сандугач Кошлар сайраганын таңнан җилән Таңларбыз тормышлар җайлангач Өлгермибез хаман алга чабабыз Онытылган дуслар, туганнар Һәр көн сайын яңа бер шу табабыз Бик еракта безне узганнар Еллар үткәч тормыш малы җитәләр Таң җилләре исә туктагач Зират өсте яшел каеннарында Сайрый таңда үлмәс сандугач Еллар үткәч тормыш малы җитәләр Таң җилләре исә туктагач Зират өсте яшел каеннарында Сайрый таңда үлмәс сандугач Таң җилләре каеннарны сыйпай Күренмичә сайрый сандугач Кошлар сайраганын таңнан җилән Таңларбыз тормышлар җайлангач Таңларбыз тормышлар җайлангач Менә быелгы программада
яшермичә әйтәм, мин яраткан җырларымның берсе булды бу. Чынлап та теге сүзләрен төзәтеп бетереп менә бер төрле Илфак белән. Шушы урында Илфак турында да әйтеп китәсе килә бер-ике сүз. Bütün җырларымның да гадәттәгечә менә бу халык җырларыннан кала, bütün җырларымның да көйнең дә сүзләренең дә авторы минем тормыш иптәшем Илфак Жигапов. Быелдан бит инде бик зурлап менә Шәһри Казан газетасына эшкә керде Илфак. Бик крутой инде хәзер. Илфак Илдусович дип дәшергә куша. Шулай итеп, менә бүген монда күргәнсездер, кергәндә Шәһри Казан газетасына язылу бара. Бер көтү хатыннар ияртеп килгән үзе белән редакциядән. Бүген безнең арабызда шушы газетаның баш мөхәррире Гөлнара Сабирова утыра. Язылучылар арасында антракттан соң икенче бүлектә бик матур Оренбург шәле уйнатачакбыз җәмәгать. Үз кулларым белән тапшырам. Чынлап та күрдем, хайран матур бүләк. Шуның өчен антрактка чыккач сез ул өстәл яныннан үтеп китмәссез, үзегез карарсыз. Мин быелдан Шәһри Казан газетасының официальный йөзе булып, үзем рекламировать итеп йөрим, чөнки укып, белеп, составында кемнәр эшләгәнен аңлап, шушы ризалаштым дөресен генә әйткәндә. Миңа реклама турында бик күп мөрәҗәгатьләр була. Бусы булай, сүз уңаеннан гына. Соңыннан Илфакның үзендә күрсәтермен әле. Хәзер җырлыйбыз. Шушы Илфакның иң яратып тыңлый торган җыры, беләсезме, менә аның җыры түгел. Үзе менә шушы җырны ярата, хәзер җырлаячак. Үзе бүтән төрле җырлар яза. Менә нәрсә дип аңлатасың инде бу ират кешесен. Ачы тау дигән җыр. Сүзләрен белсәгез, минем белән җырларсыз әле.
taşı dağ başlarında. Men başka artistlarning muzikantlarini qog'lasam kelmay o'zlarini ko'zine, но men g'ururlanib ayta olam. Eng yaxshi muzikantlar menda. Shunlab davlatlar. Hozir jamaat. Hozir tarixda birinchi topqir 12 yil sahnada ishlab, men avul turida jirlayapman. Bugun sizning orangizda, zalda bizning oila, bizning eng yaqin do'stlari Hambekovlar oilasi o'tira. Bilasizmi, shunlab da zo'r kishilar, shunlab da darajali kishilar, lekin ish buning turida tugul. Bizning konsertlarga necha yillar iratdan kelib, do'st bo'lmishi yurdik, betinde bir-birimizni bilmishi yurdik. Ondan so'ng o'zgan yildigina Ilshod bizga murojaat bilan chiqdi, jir yozdirga deb. No, Ilfaq bilan o'tirdik, suylashdik. Bunda yashirin batırın tugul, bilasizmi? Bizga shunday taqdimlar yasaganlari bo'ldi. Men prami ismi bilan aytasi kelib, butuningizda bila turgan bir zo'rgina darajali kishi Tataristondagi menim turida gimn yozib berigizali deb chiqdi. Shok qatqish malay. Bir qo'shanda nindigina narsagina taqdim etib qaramadilar. Ilfaq bir narsaga da rizo bo'lmadi. Menimda ko'ngil qarshi Ilfaqningda. Ilfaq bek shiklanibgina ketdi Ilshod bilan ko'rishishga. Qaytdi-da, bilasizmi narsa dey? Пожалуйста, menim ismni kiritmishigina zinhar uchun menim avul turida jir yozali brat deb aytdi dey. Ondan so'ng yardı saat qo'lim botay-botay, onun avulundan da motor avul yo'q ekan akazvaytsa dey. Onun avulundan, onun avuldaşlarından da yaxshi kishi yo'q ekan dunyoda dey. Onun avulundagi shishma suvidan da tamli suv yo'q, onlardan da yaxshi havo yo'q. Hayron qolib o'tirdim dey Ilfaq aytdi. Ani siz menga biror sutka dashmisha turali, пожалуйста, meni jir yozirga teyish deb kirib ketdi. Shuning uchun bugun Ilshodning balki o'zine de sürpriz bo'lurdir. Shunlab da ko'ngil qo'shqanga ko'ra ham jirlisi kelganga ko'ra shin yurakdan jirlaymiz. Оренбург өлkəsi Şağanlı avulu turunda jir. Birinchi topqir sahnadan jirlanıla. Ketdik. Ağaç şağanlı su boylarına üsken, bizning yaşılık şul yaktağı sokmaklardan ütken. Meğer şakırım atladık biz şul sokmaktan gitkeş. Şağanlılığını anlatmadı senin sona işken. Meğer şakırım atladık biz şul sokmaktan gitkeş. Şağanlılığını anlatmadık senin sona işkeş. Jide babay nigiz salgan Ural tau itegi, yalan ayak üskel şaklar hatırdan gitmedi. Jide babay kişi bilen jide derya kişte, Şağanlıda doğup üstel şuşa sona işte. Jide babay kişi bilen jide derya kişte, Şağanlıda doğup üstel şuşa sona işte.
Ашылы-кулы ауылым иніші, Акының яшел болынларын нишек сүймес кіші. Шаған деген қаты ағаш, тамырлары тирен. Шағанладан біз туғаннар, шушы изгі жерден. Шаған деген қаты ағаш, тамырлары тирен. Шағанладан біз туғанар, шушы изгі жерден. Ялғыз ағаш шағанлы су бойларына өскен. Біздің яшілік шулы яқтағы соқмақлардан өткен. Мәңер шақырып ұтыладық біз шул соқмақтан кеткеш. Шағанланы ұнытмадық сенің суны ішкеш. Шаған деген қаты ағаш, тамырлары тирен. Шағанлыдан біз туғаннар, шушы изгі жерден. Шағанлыдан біз туғанар, шушы изгі жерден. Шағанлыдан біз туғанар, шушы изгі жерден. Бекзат рахмет. Теңе де сәлем етем. Зор рахмет. Бекзат рахмет сізге. Ел сайын программаға кіртірге орнаштырға тырышабыз бір саяси жыр. Меңа дұрыс келіп әйтелер қой бір вақытта, Елсия, яра болды енді, все аңнадық енді, сенің тіке екеніңді де аңнадық енді, бітті бұл политика білен баш қатқан давай сен де грузит етмәлі дейлер. Қайбірлері кересінше келіп әйті, сен давай бұтыға аңғар-шаңғар татар халық жырларыңны тоқтат, братан өзі бізні кілманшибіз дейлер. Шоның үшін мен барығызға да ярақлашырға тырышып түрлі жанрдағы жырлар жырлайым концертта. Менә бұйылғы жырыбыз бағышлана мәсәлән демократияға. Біз мұнда алдан өк сөйләштік, бүтінімізді ақылы тамашашылар жиылған бүгін. Менә бірәрігіз меңа толы форматта аңлатып бер аламы жәмәғат. Нәрсә ул демократия? Ачу мен bu адам бері сізні ақылы деп мақтайым бейді. Демократия ол жәмәғат сөз ерегі. Демократия ол халықның кем турында нинди фикірі болса тіләсә қайсы орыннан қорықмышы өзінің фикірін әйте алу мүмкіншілігі. Нәрсә эшлисе килсә, шуны эшләргә хакы бар дигән сүз. Ну беләсезме, миңа концерт сайын килеп әйтәләр, менә 3нче көн булды бер хәл, әби менде бер сәхнәгә. И елый кочаклап аркаларымнан кагып кызым ди. Соңгы тапкыр очрашабыздыр инде балакаем концертыңда каралы ди. И ярата идем үзеңне ди. Апам әйтәм, шта син әлем әйтәм бер 10 ел әлемдә тыпырдап концертка йөри торган вакыт әле синең кызлар кебек әйтәм, сөйләмә инде юкны. Юк кызым, син аңламадың, син не? Мин яшим әле, сине бәреп үтерерләр, наверное, быелды. Но менә халык шулай дип торганда, ничек мин безнең илдә демократия бар дип әйтә алам инде, әйтегез әле. Әле бит хәзер андый җырлар җырламыйм да, диярлек бит инде менә әкрен генә салмак кына бит инде. Хәзер аңлаешлырак булсын өчен бер мәзәк сөйләп карыйм. Бу бик күптәнге мәзәк, тыңлаганнарыгыз өчен, аңлаганнарыгыз өчен чынлап та җитди, сәяси мәзәк. Бір кыз белән җегет килгәннәр мулла бабайга никах укытырга. Ярар дип әйтә ди бабай, күңелегез изгелектә икән балалар, никахны укырбыз, но аңынчы мин сезгә тормыш фәлсәфәсен аңлатып китәм. Менә бүгеннән бәләкәй генә булса да айрым дәүләт булып яши башлыйсыз балалар. Менә кызым син булырсың халык дип әйтә ди бабай. Менә улым син шушы халыкның хуҗасы булырсың дип әйтә ди. Bütün проблемаларыгызны уртага салып, аралашып, сөйләшеп, демократик рәвештә яшәсәгез генә бәхетле булачаксыз. Аңлашылдымы? Сорауларыгыз бармы дип әйтә ди. Монда җегет сикереп торган. Бабай, все нормально, мин хуҗа, только шушыны гына ишетергә килгәнем калганын үзем разберусь, давай яме пока дип әйтә ди. Җегет чыгып киткән. Утырып калган кыз. Әнидән сорарга өлгермәдем, бабай. Әтидән бик уңайсызландым. Сез бит инде олы кеше, сез мине аңларга тиешсез. Бүген безнең зөфәф төне булачак. Бик дулкынланам, бабай, куркам.
Менә апам бүләк иткән бер кара эчке күлмәгем бар ия. Шуны кисәм, ничегрәк булыр икән бүген дип әйтә ди. Эй, кызым, кара да булгач, ялкыллап торасың менә. Давай шуны ки, менә сизәсеңме демократия, менә шул кызым, менә шуны киеп ят бүген дип әйтә ди. Юк, бабай. Аның әле тагын бер агы бар, менә шулай бик узын, бик каты үтәк күренмәле, шулай ялтыравыклар ябыштырган бабай әле шулсын кием микән дип әйтә ди. Саң бит кызым, мин агы бар икәнен белмәдем. Син давай лучше агың киеп ят әле менә. Менә кызым демократия, сизәсеңме дип әйтә ди бабай. Я, бабай, әле тагын бер кызыл штаннысы бар иде. Кызым бар берәр нәрсә киде ят инде дип әйтә ди бабай. Кара әле бабай. Шуты син бөтен нәрсә белән дә ризалашасың. Кызым, мен бик күпне күргән шул инде. Менә сине тыңлап утырам да. Әйтәм бүген нәрсә киеп, кайсы ягыннан килеп, ничекләр генә әйттереп ятсаң да, кызым, теге хушаң барбыр үзенекен эшли инде ул бүген кызым дип әйтә ди. Менә шушы була ул җәмәгать демократия. Белдегезме? Саташкан bir sayıskan, абзар üstünden ұшқан, астағы малларға қарап, малларны хайванға санап, юғарыдан кышкырған. Демократия деген hürriyet sizге келген, нишек керек шулай итеп яшәгез иртәгәдән, нишек керек шулай итеп яшәгез иртәгәдән. Толкынланган нормаллар, кышкырышкан сарыклар, сыйырлар, мөгерәгәннәр, бардан идер сөйләнгәннәр, капкылдаган тавыклар, иркенә булып туган, без иреккә сусаган, яшәдек килер диеп без азатлыкны бер заман, яшәдек килер диеп без азатлыкны бер заман. Демократия килә, безгә азатлык бирә, ничек кирәк шулай итеп яшәрбез туган илдә. Демократия килде, малларга ирек бирде, ничек кирәк шулай итеп үзгәртәләр буйда. Азатлык, азатлык. Сарыклар әйтте җитте, күп бирдек янна итне. Демократия килгәчтен, безгә азатлык биргәчтен, куябыз моңа шикне. Безнең бабайлар күптән көтүчесез яшәгән, даладагы бүреләрдәй ирекле тормыш иткән, даладагы бүреләрдәй ирекле тормыш иткән. Тавыклар кыткылдаган, юк монда бездән уңган, безнең бер дә зарланган юк. Һәр кайсыбыз туганнан ук меңәрләп күкәй салган. Демократия килгәч, ун тавыкка бер әтәч, әз булау ничек яшик ирназы да күрмәгәч, әз булау ничек яшик ирназы да күрмәгәч. Сыйыр мөгерәп куйган, ул ирләрдән кем туйган? Мондыйга кайсыгыз түзә? Елга бер тапкыр мөгезгә күрсәтә мине хуҗам. Демократия килгәч, теләгәнчә яшәгәч, көндә үгез булсын миңа, иртә кичен сөт биргәч. Көндә үгез булсын миңа, иртә кичен сөт биргәч. Демократия килә, безгә азатлык бирә, ничек кирәк шулай итеп яшәрбез туган илдә. Демократия килде, малларга ирек бирде, ничек кирәк шулай итеп үзгәртәләр буйда. Карт кәҗә тамак кырган, сайыскан түгел шайтан. Bu dünyada kim bulsak da, azatlık deyip kışkırsak da, verilgen bizge iman, koşulgan sözge donguz. No,
Мен, конечно, имансыз. Тек бұлай қышқырынсағыз, сояшақлар пышақсыз. Тек бұлай қышқырынсағыз, сояшақлар пышақсыз. Үйдегі хужа кештен дусларын дәшіп ерген. Бітірем малларны дейіп, файдасы қалмады дейіп, суғымға әзірленген. Hürriyet деп кышкыра, сайысқан өзі yolunda. Havada yürek tek jirde, barda хужа қолында. Havada yürek tek jirde, barda хужа қолында. Havada yürek tek jirde, barda хужа қолында. Demokratiya kelе, bizga ozodlik beri. Nishek kerak shulay, deb yasharmiz to'g'an elda. Demokratiya keldi, mollarga erk berdi. Nishek kerak shulay, deb o'zgartalar bo'ldi. Nishek kerak shulay, deb o'zgartalar bo'ldi. Mana shu bo'lar jamoat demokratiya. Зилә bu шашлык. Кызлар бик зур рәхмәт сезгә, от души ямыгыз. Рената Ибрагимова.
Рената Ибрагимова. Bir sanasan hislerin giderlik vurulmalı yollarda. Nice tünler yokusuz ütkenler büyük sanallı yıllarda. Nice tapkır yalgışlar işlengen, nice tapkır aldangan. Nice tapkır buzlarga dayanıp dostlarga ışanılgan. Nice tapkır buzlarga dayanıp dostlarga ışanılgan. Bir sanasan ötken sokmaklarda köpmü yalgış sivilgen, köpmü yarlar siyilmey kalganlar, köpmü yatlar siyilgen. Nice tapkır kişegi şafakını taң deyip oylanılgan. Matur sözler söylegen şeytanlar ferişte deyip sanalgan. Matur sözler söylegen şeytanlar ferişte deyip sanalgan. Sanasan hislerin giderlik köpmü sözler silengen. Iştiğinge olmaslık nersege yürek bilen tülengen. Nice tapkır vaktiyak sebepler şidden tabılıp durgan. Bizni şınlap da kütken kişiler mengige ketip bargan. Bizni şınlap da kütken kişiler mengige ketip bargan. Sanasan hislerin giderlik köpmü jiller iskenler. Köpmü birge atlagan yoldaşlar başka yoldan gitkenler. Nice tapkır bu zenger köklerden ak bəxtler sıralgan. Dik birilgen bəxtler içinde baş eğirge ıntılgan. Dik birilgen bəxtler içinde baş eğirge ıntılgan. Sanasan hislerin giderlik vurulmalı yollarda. Nice tünler yokusuz ütkenler büyük sanallı yıllarda. Bize rahmet. Oy kızlar. Rahmet kızlar, kızlar rahmet. Yaratıp ingizge tilekler bilen Aliye deyilgen kara kız hele. Bek zorluysuz kızlar, rahmet bek zor. Bugün etiyimiz Ravşanның туған күні deyген, kadirli biz. Seni ihlas көңілден туған күнің білен құтлыйбыз. Сеңа аяз көк yüzі, құрыштайның сәләмәтлік, кояштай ұзын ғұмыр, шексіз шатлықлар тілейбіз. Сабыр қылықлы, мәрхәмәтлі, ярдәмшіл, кадірлерден кадірлі син. Келешекте де кең, көңіллі, ашық yüzлі, ұлы yüреклі болып қал. Құдай насип етіп сеңа алдағы күнлеріңде де сәләмәтлік білен ғұмыр етірге, біздің шатлықларға сүйініп яшәргә язсын иде. Иңгізгі тіләклер білен қызларын гүліне һәм інжі, сіздің ижатығызны яратканға, хөрмәт иткенге күрә бүләк етіп сіздің концертығызға алып келдік өзін дейілген. Білдіңіз ме, бүгін арабызда отыра тұрған Равшан абыйның туған күні. Қоям екенсіз көрінігіз әлі мен азинхар үшін. Сіз дейме? Мәлі? Равшан абый келегіз әлі мұнда. Әбілесіз ме, менің көз кәтірі шоның қатлік яқшы, сіз менің концертта бірінші тапқырғына төгіл бейді.
Yok biteyim ha? Meni güzel benim yangazın karışın. Ulan, bir eli bana bir plakat bir. Ateşinde bir eli birine. Kara güzel. Men tege motor ittirip Abdullah Tokay şiirleri bilen kutlu bilmeyeyim de men gafı etirsiz. Bana gazetler ortunda motor kutlu sözleri yazılgan bula ihtibar etkenigiz bardır. Любойын alıp okursiz eli benim isimden. Şunu men, пожалуйста. Şunu motor sözleri yazılgan bula. Emin bula чисто üzümşe hazır Ошан абай. Менә, как будто икәү генә сөйләшкән кебек итеп сөйләшәбез, чисто братаннарча, менә күңел түреннән. Чтобы үзегез хыялланганнан да күбрәк бәхетләр җибәрсен сезгә Ходай. Менә беләсезме, тия картайып бетеп, бер кая мәтрүшкәле чәй эчеп утырганда, минем сүзләр исегезгә килеп төшер әле. Менә үз бәхетегезгә үзегез ышанмыйча, вот это попёрлы ичмасам, вот это яшәп тә күрсәттем ичмасам. Чтобы от души булсын, я Ошан. Ошан менә бу берне хәтерлисезме? Бу әтәш конфет малай, хәтерлисез әйме? Мен моны бер көнне Казан уртасыннан таптым, хайран калдым җәмәгать. Без сурып үскән иң тәмле нәрсә шушы бит инде. Менә шушы хәшәрәткә алданып 25 соты бәрәңге күмдерәләр бит миннән беләсез. Менә акыллымы инде әйтегез әле. Бер көнне малайны Ошан абый алып кирдем кибеткә. Иш бишле алып кайткан. Улым мен әйтәм, җаның нәрсә теле любойын выбирать итә. Bir 15-20 minut qarab turdi. Әле батон белән колбаса кичтән пригодится. Белдеңезме? Вообще бала чаганы хәзер берни шоколад белән берничә исен китереп булмый. Бу мәгез әле берне. Ашамасыз шунда бер истәлек булсын. Сурып булса да утырсыз. Бик зур рәхмәт туган көнегез белән, я Ошан абый, туган көнегез белән. Менә шушы урында, мәсәлән, хәзер туган көн турында берәр матур җырларга тиеш булган булыр берәр нормальный артист булса. Миндә андый җырлар юк, шуның өчен мин менә уйладым да, ирләр, җегетләр турында булган, Путин турында җыр бар миндә менә мәсәлән, дип әйтик. Өйләнмәдеме кызлар? Малай уйлап утырам әле шуны бер көнне, 1 ел вакыт үтте, өйләнмәде бит. Мине көтә, Әле бу теге халык белән турыдан-туры элемтә ясадылар бит әле. Шунда минем дуслар SMS хәбәр язып салдылар. Хөрмәтле Владимир Владимирович, менә Татарстандагы Илсия Бәдердинова дигән җырчы сезне ярата, көтә, сагына, качан кайтасыз, җавап бирегез дип. Җавап язмады, шукынчык. Курыкак. Мен әйтәм, теге интернеттан кирип карады бугай, кем икән бу дип. Оныңны диде бугай, кирәге бар диде. Ул дип белми минем яхшы хатын икәнне. Җырлый әле шуны. Менә Ошан абыйга да бүләк булсын шунда. Җегетләр турында. Путин кебек ир. Кирәк шул. Başka varmый zamana, kiyevgə çıgasın kile, irmələr bit maqtana. Әллә кемәләр гел сырыйлар, дуслар әйтә, туташып. Әллә кайчан чыгар идем, Путин бар бит чукынча. Әллә кайчан чыгар идем, Путин бар бит чукынча. Кыз башым зур бакчам бар, бакча башым тал кирәк. Әллә кемдә кирәк түгел, Путин кебек ир кирәк. Munca yağar idem, kuşsam da bik sirek. Bek madur da kirek tügel, Putin kebek ir kirek. Bek madur da kirek tügel, Putin kebek ir kirek. Ayrılgan di miskin keyim, hatını kitken iken. Avul bilen aptırıyız, kem güle titken iken. Balıkta yırtır idem, bina katı deşmese. Eğer minem bilen gene hir bularak yaşasa. Eğer minem bilen gene hir bularak yaşasa. Munca zor bakşam bar bakşa başım tal kirek. Elle kimde kirek tügel, Putin kebek ir kirek. Künde munca yağar idim, kuşsam da bik sirek. Bek madur da kirek tügel, Putin kebek ir kirek. Bek madur da kirek tügel, Putin kebek ir kirek.
Yaşkan deyip oylamağız men özüm normal xатын Baş pişirem kir yuam men yaklı yala bir xатын Düşlerime Putin gören işleymirler yaratam Ol Moskavda yata yalğız men mında irsiz yatam Ol Moskavda yata yalğız men mında irsiz yatam Sayar zor bakşamlar bakşava şomu dal gerek Elle tümüne gerek tügel Putin kebek irgerek Bilge bunca yağarıydım Uşsam da yüksirek Bakma durda gerek tügel Putin kebek irgerek Bakma durda gerek tügel Putin kebek irgerek Putin kebek irgerek Putin kebek irgerek Putin'ga. Almaz rahmat yavrum. Almaz Mirzayanov. Artist siz bilan turgan kishi bu. Almaz Mirzayanov. Bizga rahmat. Ayu Samaradan bo'lak bizning Liliya Shakizyanova degan bek shulay yo'q bütün jurlarimizni, bütün konsertlarimizni qarab, sanab bora turgan bir ko'pdangi tanishimiz bor. U menga bugun сообщение jibergan, o'zim bo'la olmayman. No deganda 3 nuqta qo'ygan. Mana bo'lak berib jibergan o'zimga Samaradan bo'lsa. Bizga rahmat, Emreys. Da, ye! Ochlar! Oh, rahmat! Oy, rahmat! Oy, rahmat, sizga zo'rladingiz. Rahmat, yangiz qizlar. Rais? Bizga rahmat sizga. Narsalar aytdingiz, men eshitmadim. Aytmadingizmi? Nechik? Bulay. Bu aya men söylegan so'z bu. Bu jamoat Shahriy Qozonga yoziluvchilar orasida bo'lak o'ynatamiz degan edik boya. Mana shuni vaqti kelib jetdi dedilar menga. Durust aytdimmi? O'g'lim qo'ya qo'yay ekan. Eda mana bunda ustilga qo'yamiz hozir. Mana bunda olib borib qo'yali. Bu mening malay degan indidir xalq orasida, o'zlarining orasida o'ynatdilar degan so'z bo'lmasin uchun любойгыз birarigiz chiqa olasiz hozir sahnaga. Mana kimlar yozildi? Kimlarning o'zining familiyasi bordir balki shu yozuvlar orasida. O'g'lim подожди, to'xtaymi? To'xtam, timeshitir. Barmi tilovchilar yo'qmi? Ili malayga ishontirabizmi? Ishontiramiz ayt. Mana o'g'lim buta hozir xatlanib. Ayda. Yaxshilab o'g'lim. Buta, shulay buta so'zga ketmasin. Ot shulay. Shunday nezik, shunday motor, qora qizlar. Bu nastoящий Оренбург шәлево җәмәгатеге йөзектән чыга диләр бит әле. Иң бәләкәй йөзек ашада чыга торган диләр моны. Настоящий. Булдымы ул? Ну әйдә, алып кил монда. Кудайга тапшырган. Тадам, там тадам. Исем фамилиягыз анкета. Шавалиева Фарида дилгән. Менә бит. Килегез монда. Шавалиева Фарида Хадиган. Фарида ханым, siz hech kimada o'ylamagansizdir bu ish turundaymi? Bo'lmagandir siz. Konsertga debgina kelgan kishi bit endi yo'q siz. Mana söylegiz әле siz menga, azgina bo'lsa da shotmisiz yo'qmi? Bak shot, evet normal. Әле аның üstüne җәмәгать, у бит шәлгенә Фарида кил әле, килегез әле. У бит әле малай шәлгенә түгел. Әле бит ул гәҗит килә дигән сүз анларсың. Өстенә килә тора. Анда минем мужик яза. Әйе, минем мужик яза. Мен анарсың сыр итеп кенә әйтәм. Анда мин дә язачакмын. Алла биргән булса, менә әзгенә шушы концертларны гына өстән төшерәм. Һәм үземнең бер бүлегебез булыр дип торабыз. Менә Гөлнара белән сөйләштек. Үземнең бер колонкам булыр дип торам. Мин сезгә сәлам әйтеп язырмын әле шуннан ян Фәридә апа. Басын булай күчтән әшип торабыз. Шулай.
Demek şulay Şakri Kazan'dan bülek bu Orenburg şeli Feride Hanım'a. Şakri Kazan, men yazıldım. Siz de yazıldınız. Koysiz şey. Kızlar turunda. Taza hatınçak. Her defa hazır korarız yemeğiz. Anınca hazır kızlar turunda bütün jır, yanı jır kızlar. Bilesizmi men elemanda kızıp gittik bir kere dürüsün söyleyeyim hele men. 3-nji kız bala bulup dünyaga keldim. Bilesizmi meni malay bulsun dep kütken bulganlar şın көңілден. Men аны gümür boyuna sizdirip yaşadılar. Menem tege добрый әби бар бит әле сөйләдем бит. Шул әби әйтә, ана катын булып туды, бусы да бәхетсез. Биллахи шулай дия, ишанасызбы? Катын кызлар бәхетсез була, несчастный дия иде әби. Meni sadikka kiyindireydi bilseniz, gümür unutacağım. Mena yanı kiyim algan kişi bulmadı. Men şol apaylar kiyimi bilen üstüm. Bir kızıl gamaj var ya bilseniz. Yemsiz ye, şunday bir şunu kiydirip koyalar ya, zor yol. Askiyaktan bir 4 tapkır büklegen bula. Mena mında hatlık mingireler ana. Anarsın, bilesizmi? Mena rezinka ul vakitta defitsit bulganlıktan bir, Yandan soң bu gamaj, menden soң tagы ничә буын үстерергә тиеш булган. Шуның өчен резинкасын өзеп тормаганнар, менә монда зур бер түйін ясап куйганнар. Ул даже пәлтәдән дә күренеп тора иде, шанасызмы? Шундый ямсыз, аннан соң җиннаски кидерә иде әби, аннан соң кизитик. Кизитик тездән өстә иде, апайдан калган. Шуның өчен теге тез бүкләнмәй, йөреп атлап булмый иде, ки басып торсаң гына аның белән. Ә монда кырыена ак җеп белән әни кар бөртеге чигеп куйган иде бут алмасын өчен. Вообще безнең авылда ничә бала бар, бөтенесенең дә әнисе бут алмасын өчен ак җеп белән кар бөртеге чигеп куялар иде кырыена. Аннан соң менә кофтасын хәтерләмим, бер галәмәт муен дигән нәрсә бар иде, мин бәләкәй чакта. Менә кофтасы юк, муены бар. Күргәнегез бармы шуны? Качыттырай ул, авызга керә, әйләнәстә шунда. Шуны кидерә әби. Аннары бер төртмәле бер пәлтәм бар иде минем шундый капюшонлы, менә шулай икешәр сәдәфле. Шуны кидерә, аның өстеннән мамык шәл белән артка урап куя. Да? Күз алдына китердегез, монда резинка белән бит инде биялиләр асылынып тора. Хәзер мин сезгә күрсәтәм үземнең бәләкәй чакта кигән шапканы. Танышмы? Білесізме, мен бір күнні ойлап отырам, әгер дә минем олы апайга әни моны сатып алган булса, бу мөгаен я кызыл, я яшел булган булыр. Кызлар бит без бөтенебездә. Аның оказывается кызыллары да булган икән. Просто моны минем олы апайга тоже берәрсе малайыннан калганны бүләк иткән булган. Менә меңгә дә шулай бу. Күз алдына китергә куркыныч, ничә кеше үстердем икән бу шапка. Әле бу иштән кия торган, тыштан кия торганын күрсәтәм. Бирәләр рәсем. Не дай бог кызының құлағына жел кірә. Эй, Алла. Мана шул бір қапшықтан таптық бітіресін бірге, үй башындан білсәгіз. Ғәләмәт, күліп хәлден тайдық білсәгіз. Әби киінейді мұтыр-мұтыр, тир ағып түші әбетінде малай, не атлап болмай басып тұрасың ешік янында. Нығырақ елей башласаң, әби келейді, әтінің шарыфы білән арттан буайды қойайды. Отырасың малай, какой к черту еларға сулайсы келе? Анары әби киініп бітейді, мәне бұлай тіріп көтеріп, апшығып, әтінің варит етіп ясаған темір шарасы бар, шоңырға отыртып қойайды. Мұнда түк жібінен бау ясаған, үріп шылай, кеттік балалар бақшасына. Хәзер мин сезгә сөйлим, үземнең бәләкәй чактан калган иң авыр хатирәне. Безнең өйдән балалар бакчасына хәтлек 3 зур борылма бар. Минем әби бик кызуканлы кеше. Һәр көнне 3 борылмада да. Минем төшеп калачакны әби дә бик яхшы белә иде.
Мин дә сизенеп барайым, әби дә әкренәйми, мин дә тотынып кала алмыйм һәр көнне җәмәгә. Әле ул тиге төшеп калдың да сикереп тордың түгел бит. Монда шәл, монда кизитек селкенеп булмый, ятасың капланып. Әби инерция буенча 1-2 метрын бара әле ул. Бара, нарсың борылып килә иде. Әнә бәхетсез дип шап иттереп утырта, и дальше киттек аннарсың садикка. И беләсезме, әби әйтә, кызым, катын булып тудың, ирләрдән берәйбер дә сурама. Ирләр сорый торган түгел хәзер заманасы, аларда көннәшерлек иттереп үзең эшләп куй. Җылак булма, җылаганыңны күрсәм, теге дөньядан кайтып барып үтерәм диде әби. Бөтен нәрсәгә әзер булырга кирәк. Ирләрсез дә бара тормыш, кызым җебемә. Без бит катын кызлар, без бит көчле кешеләр диде әби, белсәгез. Менә бу безнең язмыш икән ул, оказывается, кызлар. Мин аңламаганмын просто. Саккына килде бугай ул хатыннар заманасы. Бөтенесе безнең кулда эше, бала чагасы. Көтүләр үгезсез йөри, тормыш барырга тиеш. Әтәшсез генә чыга бит инкубаторда чебеш. Әтәшсез генә чыга бит инкубаторда чебеш. Үзең йөгерсәң генә син бар кирәген табасың. Ирләргә ышанып ятсаң, бәбәйсез дә каласың. Үзең йөгерсәң генә син бар кирәген табасың. Ирләргә ышанып ятсаң, бәбәйсез дә каласың. Машиналар безнең кулда акчалар. Эш арасында табылып үсеп ята балалар. Диңгез төбенә чумабыз, матур күлбәкне салып. Очабыз самолетта да тапшырсалар ышанып. Очабыз самолетта да тапшырсалар ышанып. Үзең йөгерсәң генә син бар кирәген табасың. Ирләргә ышанып ятсаң, бәбәйсез дә каласың. Үзең йөгерсәң генә син бар кирәген табасың. Ирләргә ышанып ятсаң, бәбәйсез дә каласың. Ирләрсез яшәп булавың диябез күңел тулгыш. Ялгызлык дигән хәшәрәт килеп бугаздан бугаш. Күпме генә өчен сакта бәхетле ялгыз сирәк. Талашыр өчен булса да һәр хатынга ир кирәк. Талашыр өчен булса да һәр хатынга ир кирәк. Үзең йөгерсәң генә син бар кирәген табасың. Ирләргә ышанып ятсаң, бәбәйсез дә каласың. Үзең йөгерсәң генә син бар кирәген табасың. Ирләргә ышанып ятсаң, бәбәйсез дә каласың. Үзең йөгерсәң генә син бар кирәген табасың. Ирләргә ышанып ятсаң. Салыгыз әле шул шапка кызны диммисең? Вообще мин салу белән салып куегыз. Кит, сал. Серега, снимай. Снимай. А то бигрәк гел теге селкетмә, әйләндермә ярамый. Ярамый диләр әйме, безнең әби әйтә, баш киемен әйләндергә ярамый, баш әйләнә дип. Ишеткәнегез бармы? Ишә беләсезме әби нәрсә дия? Кызым, шәйне шашкыңнан калак белән ишмә, ирең ишә торган була дия торган иде.
Ышанмадым. Зря. Рәсем алып бер әле, мен иелергә куркам әле теге записканы. Азнакайда булган концерттан соң әни зарланып кайтты. Нигәдер Илсия бу елны таза хатын җырын җырламады дигән. Үзе дә 40-лы тактага әйләнеп беткән дигән. Шуның өчен ояладыр инде күрәсең шундый җыр-җырларга дигән. Аннары уйлады да, булай үзенә бик килешә икән диде тагын. Ачуланмагыз инде мондый хат язганга. Сезгә иҗат уңышлары, ачык юллар, тулы заллар телим, җырны көтеп калабыз алайда диелгән. Так. Мин, беләсезме, мин ышандыра алмыйм хәзер теге сүзләрен хәтерләп бетерәм микән, юк микән, узган программадагы җыр бу. Ну мин туктап калсам, сез җырлыйсызмы, юкмы шул җиреннән? Әле беткән баш беткән инде, Рәсим. Таза хатын. Шәп хатын, давай! Рената чыгали! Эй! И тагын бер тапкыр, давай! Эй! Яхшырак. Хәтерләңез. Әллә ашаудан калганмы, әллә зәхмәткә тарганмы, ябыга бөтен халык. Аштыралар, йөгерәләр, мода диеп билерәләр, тамам сөяккә балыр. Ашык кызлар, яшик кызлар, тамақтан үткән чакта, модель булып йөри бирсәң, җаян кырыклар такта. Безнең калак матур булып, төнге күктә айтылар. Кыркашыбыз ярга майсыз иттәңсез булар. Пока нормально? Шәй белән тамак туймаса, аш килеше йоклап булмаса, ятыгыз тәмле ашап. Ирләре тилергәннәрнең, гел кишер кимергәннәрнең, ятсын сөякләр капша. Ашык кызлар, яшик кызлар, тамактан үткән чакта, модель булып йөри бирсәң, җаян кырыклы такта. Безнең калак матур булып, төнге күктә айтылар. Кырбашыгыз ярда майсыз иттәңсез булар. Дальше белмим. Электен шулай килгәнгә, бабайлар яши белгәнгә, саткан ябыккан апыл. Алгы яктан карасаң да, арткы яктан карасаң да, таза хатын, шәп хатын. Ашык кызлар, яшик кызлар, тамактан үткән чакта, модель булып йөри бирсәң, җаян кырыклы такта. Безнең кебек матур булып, төнге күктә айтылар. Кырбашыгыз ярда тәмсез булар. Ашык кызлар, яшик кызлар, тамактан үткән чакта, модель булып йөри бирсәң, җаян кырыклы такта. Безнең кебек матур булып, төнге күктә айтылар. Кырбашыгыз ярда тәмсез булар. Кырбашыгыз ярда майсыз иттәңсез булар. Таза хатын, шәп булар. Нормальмы, жокмы? Ой, рахмат бик зур. Мен, ну әз генә инде, әз генә. Искә кайбер җирләре. Рахмат бик зур. Серега, кил әле, хәзер синең турыда сөйләсә. Кил әле, кил. Кил әле. Кил әле дим. И Сережа тоже. Инде сары әйберләр тагып куйган ул, сез бик тырышкан инде.
Серега, Сергей Тихонов. Бүгінгі күнде сіз біле тұрған татар эстрадасындағы ең зор жыршыларының да музыкантларын өнерге үйрете тұрған кіші. Татарстандағы ең дәрежелі, ең қымметлі һәм ең профессионал гитаристларның бірісі санала тұрған кіші. Минеке. Сәхнәгә беренче адым ясаган көннән бирле икәү эшлибез без аның белән 12 ел бердә аерылышмыйча, беләсезме? Монда бер көнне бер артист шалтыратты, исемен әйтмим әле, гайбәте китмәсен. Прям әйтәсе килә, конечно. Бер ират җырчы, сез беләсез аны, зур кеше, шалтырата. Илсия ди, синең теге бабаң бар бит әле, үзе урыс, үзе карт ди. Минем дусның малае училище бетерде быел ди. Шуларга эш кирәк, гитарда уйный белми, конечно, но бәк шибәр җегет сикереп тора белә. Әйдә алыштырыйк әле бабайны ди. Үрәнгән теге үзен. Мен әйтәм, сикереп тора торган 1000 җегет белән эшләгәнче, бер сикерми торганны уйный торган шушы урысым исән булсын. Җайлы. Беләсезме, менә шундый кеше рөхсәт сорамыйча бер нәрсә дә эшләми ул. 12 ел буена бер тапкыр телгә килгән булмады. Бер тапкыр ачылышкан, менә идеально белсәгез, мин шаккатам шунарга. Менә гримеркада чәй ясап куябыз, мәсәлән, каршысына куям, чыгып китәм, миннән килеп рөхсәт сорап китә ул. Апа, можно мен чәйне эчәм? Апа ди ул миңа нишләптер? Yok. Апай. Какая разница, Серега? Нету. Апа ди. Вообще 30-ның буягына чыккач, хатын-кызда башлана бит инде теге менә картаясың кебек, симрәсең кебек. Еще монда 60 яшьлек абзыйлар килеп халык алдында, апай. Серега. Кой әле бер? Башкирida бер әби менде сәхнәгә. Карт әби. Менде теге концерт башында сугыш турында сөйләшеп алган идек бит. Ну-ка ди, микрофоныңны кырыгарак ала әле ди. Алдым бит. Син нәрсә син буларга сугыш аңлатасың, а? Булар шабата кигән дип уйлыйсыңмы? Син буларны ширек бәрәңге ашаган дип уйлыйсыңмы? Булар бит конфет суырып үскән балакаем, ул бит сугыш синең белән миңа гына эләкте, аңламыйлар булар, сүләмә ди. Үлә язган, анар кой әле бер? Оренбургта. Оренбургта бер бабай менде. Бабай авыл җирендә концерт куябыз, карт бабай тоже. Җитмәсә, клуб алдындагы веш бүтән шәшкәләрне җыеп кергән, төбе тамыры белән балчык бабай. Монда хәтлек бутыйын кигән, менә сәхнәгә. Аның артыннан клуб директоры йөгерә. Ах, битергән шәшкәләрне дип. Менде, куллары калтырый бабайның, шәшкәне бирде. Күңеле тулып киткәндер инде. Кил әле берне, кочаклыйм әле булмаса Илсия. Менә мондый бәләкәй шактан синең җырларыңны тыңлап үстем бит мин ди. Булашмын кебек, апа ди. Апа ди, синең менә шушы 12 ел эшләү дәврендә бер генә тапкыр булса да башыңа фикер кергәне булдымы? Бәлки бу тамашачылар сине түгел, мине карарга киләләрдер, ә ди. Чынлап нәрсә курсак шуны эшләде. 12 ел татарча җырлаттык без анардан. Быел үзе рөхсәт сорап алды урысча җырларга. Ну татар концерты бик мен әйтәм матур булып бетмәс. Шуның өчен әз генә татарча да җырлатабыз, әз генә урысча да. Нәдә күңелле булсын инде урысның жалкы что ли инде. Монда 3 сәгать утырабыз инде. Бер җырга калгачты. Сергей Тихонов. Әйдә. Ваше благородие, дип жырлыйм урысча, уза безча яшадык, кернича бурычка, көтмәсен шайтаннар, көтсен фәрештә. Безнең жырлый, келгәнне күккә, көтмәсен шайтаннар, көтсен фәрештә. Безнең жырлый, келгәнне күккә. Төрлесен мен күрдем йөргән юлларда, без булмаган җирдә яшәргә була. Туган үскән илдә яшәргә кирәк, чичләрдә бәхет табучы сирәк.
Туган узкан илде яшәргә кирәк. Чечерләрдә бәхет табучы сирәк. Ваше благородие, дип әйттем урысча, язмасын яшау безгә, чечерда бурычка. Хат язсам язармын, мин әйттем сәлам. Башкаларга язмасын, без читтә күргән. Хат язсам язармын, мин әйттем сәлам. Башкаларга язмасын, без читтә күргән. Ваше благородие, исәнмесез килдем. Чечерләрдә бик ызак, ярдәм инде дидем. Сөймәделәр димим, сөйделәр мине. Тик язмышым миңа, тукта син диде. Сөймәделәр димим, сөйделәр мине. Тик язмышым миңа, тукта син диде. Тик язмышым миңа, тукта син диде. Сергей Тихонов. Бик зур рахмат сезгә, дуслар. Бик зур рахмат. А хәзер урысча җырлыйм. Марҗаша. Серега, йоклатасың бе? Рәсим, әйдә үзебезнекен. На свете лучше нету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги. Нам любые дороги дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, е-е-е-е-е. Цветочная поляна, наши стены сосны великаны, наша крыша небо голубое, наше счастье жить такой судьбою, наше счастье жить такой судьбою. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, е-е-е-е-е. Свое призвание не забудем, смех и радость мы приносим людям. Нам дворцов заманчивые своды не заменят никогда свободы, не заменят никогда свободы. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла, е-е-е-е.
этим цвету, чем бродить друзьям по белу свету. Тем, кто дружен, не страшны тревоги, нам любые дороги дороги, нам любые дороги дороги. Ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-ла, е-е-е-е-е. Сергей, Рената, Андрей, Ильшат, Расим. Кеттік, қазір жырлаймыз. Тұрмыш бәйті, екінші серия. Аны дилиде аққарап, отырдым малға қарап. Яр бойында юққалық, бізді күнде яңалық. Пароход алға барып, торбалары қышқырап. Бармай болмай отырғаш, olga deyip kaşkaragaş, aksirin zengər serin, qaysı kızıga ne birin, aptıramı tanalağız, min yana bəyit silim. Da, молодец! Balıklar, parahotta yarıklar, bürelerine deputatla saylananlar sarıklar. Şitilden rızak betedi, kimlerdir sikirişe, banan tügel kişir bizge nittir nıgırak kilişe. Aksirilden şeşekleriniz mi saklav kirege, nişletesen bu zamanda zenger sirin kübeye. Sansiyeler, kırteler deyip kimder lider butadı, kime gelirse kırtkenlerdir minin sizgen bulmadı. Ağideli bakalar, bakalar da kolkalar, bizini kaladanlar kütten şekillerde yatalar. Ağideli kişeler, aksirinli kiseler, hiç kine de aşanmağız jarlıyı bilmeydiseler. Devlet sütünü yakşı edip, sıfatlı edip yasıy. Nindi sayır sütüm iken 3 aydan gına aşıy. Ağideller dolkanlandı da tındı. Bizninki evdeşmigine kırımda alıp koydu. Aksirinle oturtkanlar Lenin babay sigelge, oturtmaslar migenliğine artığın silegelge. Bu zamanda ilden ittir zavutlar salu sirek, her avılga berer gene akşa zavodu kirek. McDonald's'ны yabalar deyip kaygırmıyız biz kütten, biz ondan başka yaşayan biz kükke yaşarızken. Ağidelenin boylarında kal şabakını bügeler, bu devletke karşı varsan totalarda.
Спасибо. Ağideli de akkara Kıptırdım malga kara İkke yakta ikke yar ilde Elleniler var Batta halka yüze bez Var nersege tüze biz Emin ise kaygırmıyman Kürgenimini jırlıyman Ak sirin zenger sirin Bütün bilgenli sirin İki yakta iki yar ilde Elleniler var Ağideli de akkara Utırdım malga Серега, kim şolay bitireyindi jırını, davay. Resim, davay. Эх, что var? Қадірлі тамашашылар, әйтесі келген сөздеріні әйтіп, жырлайсы келген жырларыны жырлап әкіріңіне азағына таба яқынлаштық. Міне, сіз ышанасыз мекен, yok мекен, менің хәтті узған елларыны концертта болған тамашашыларыны yüzләрігізге хәтлік таныш қойбірләрігізні. Қойбірләрігіз хәтті узған елны отырған орында отырасыз, міне, ел сайын бір орында. Шақ қатқыш. Мен Менә балконнан алып, беренче рәткә хәтлек концерт буена бөтенегезнең йөзенә карап чыгарга тырышам. Мин бөтенегезне бик яхшы күрәм сезнең. Күрәм, карыйм, анализлар ясыйм үзенә күрә. Мине бик карты яратып, һәрбер җырыма кушылып утырып, җырлап утыручы кызлар, җегетләр бар. Күрәм. Мине бик каты яратмыйчы усал иттереп карап утыручылар бар залда. Мин сезне барыбер яратам. Элемәтем нинди мазохист булырга кирәк әйме? Келіп мына сен қарап отыр әлі 3 сағаттан артық яратмаған кіші. Шақ қатты. Жаннан білесіз ме? Залда бар бір ирвлән қатын, концертның башында бір 3-4 жыр тирәсінде талашырға тұтынғаннар ие. Или ол абзының тәмәкі тартасы келе, или ол просто яратмай олмай. Абзы секіріп тұра да апа отырта. Абзы секіріп тұра. Мен ойлағаным антрактан шыққашында ең бірінші шуларға бұрылып қарадым. Кіргеннер. Антракттан сыңда алып кірген теге апа абзыны. Прәмі жүгіріп түшіп қолығызны қысасы келе биллахи. Керек бет. Андан соң білесіңіз залда міне әбилер бар. Аппақ яулықлы апалар бар. Прәмі құлақларын шығарып мені тыңлайлар. Жан кесәкләрім. Мені бірер жөніне бір сөйлей деп біләлер бетінде алар. Сөйлейм де оңайсызланам аннарысың. Әйтәм, қашандыр шатнап тұрған қызлар болғаннар ендеймі? Аннары қызларға көрем яшілерге. Бірәр қашан әбей боласы бар қызлары. Yok, әбей болырға насип етсін едірсіңін әйткенде. Міне, әбей болып, яулық бәйлеп, концертқа келіп. Әлі кім концертын адыйың сен? Шулай, тыңлап отырырлық, дәрт мам берсін ешул ешті де Құдай бабай бізге де қызлар. Менә бу урында беләсез ме, кызларга гына түгел, кызларны да, җегетләрне дә кертеп, гомумән яшьләргә. Монда хәзер концерт азагында гадәттә матур әйберләр сөйлиләр. Тәртипле булырга кирәк, акыллы булырга кирәк, бергә булыйк, тигеләй фәлән фәсмәтә. Менә кызлар чигү-чигеп сондык өстендә генә утырып торырга тиеш. Менә малайлар аддагаларга тиеш. Мин алай дип әйтмим. Мин алай дип уйламыйм җәмәгать. Siz tileseniz yaratmağız, kilişmeğiz, aşılanığız siz minin barbar işimdegini eytem, min aldı almayayım sizne. Bir gününü karab oturam televizordan, bir babay söyleyeyim. İmiştirim iken adam balası dey dünya yüzüne 7 tapkır koytadı. Mene öyle de koytadı. Bir kimnin eytkeni yok bratan, 6. tapkır koytup kiliş elimine kireyne. Koytmıylar cemaat. Koytmıylar ili artık rahatanda, ili koytarmıylar, ili yüzlerinin koytasıları kelme billahi. Şunun için yaşlar, bütün nerseni de tatıp karab, rahatlendirip, yandırıp, yaşap kalırga gerek yaş vakitte. Kartaygaşsın bulanları. Siz teki başınızını berip yürüge tügül, ama ilse aytkeni idi, pajolsta şamasın bilip, no yaşarga gerek. Bilesiniz mi, abi aytatırganı. Kızım, jaşagan, ot şaşıp jaşa. Alay jaşıyı bilmesen, hava bızıp, jaşamak şortu diyeydi bizden abi, bildi ki. Менә шушы концерт вакытында мен 3 көне, 4 көне сәгатькә күпме барды концерт. Мен бүген, беләсезме, менә бер нинди теге кыланмыйча, бүтән ишемдәгене сөйләп бетереп җырлыйсың от души.
Бәлки артыграгы да киткәндер, гафу итәрсез кайбер урыннарда. Нур рәхәтләнеп, мин бүген Казанда концерт эшләдем дип авызымны ачып әйтә алмыйм. Мин ял иттем бүген сезнең белән. Һәм менә шушы концерт вакытында әз генә булса да сезне дә башка дөньяга алып китеп тора алганмын икән. Мин дөньядагы иң бәхетле кеше дип санаячакмын бүген үземне. Менә хәзер концерт бетә. Концерт бетә, сез өйләрегезгә таралышасыз бөтенегездә. Һәм менә шушы көн, менә шушы концерт бу мизгелләр бүтән кабатланмаячак җәмәгать. Бер тапкыр яшибез бит инде. Менә шушы урында мин концертны гадәттә бетереп соңгы җырны җырлый идем. Но сез шуның хәтлек батыр халык түздегез бит инде җәмәгать. Мондый озын концерт куйганым юк минем гомеремдә дә. Тагын берне җырлыйбыз. Тукта. Вакыт дип атала. Birinci adımı atılagандай kebek bulsa da bugün indi şaktı yuzulgan azadı yoktay tuyulsa da tokta vakit aşıttırma mizgiler için sanattırma tokta vakit bizning gümür bir nişe tugel barıdık bir Kişegine kuştay kanatlanıp Durmuşka ayak baskan sabır Bugün indi şan şeşillerin sıfat Ötülgen yıllar sanır Tokta vakit aşıktırma Mizgiler ütsen sanattırma Tokta vakit bizning gümür Bir nişe tugel barıdık bir Şol vakit tuktu bilmey Her mizgel anın sanalgan İlk bilmeyesi bizge yazılgandan Köpne kalgan, köpne uzulgan Tukta vakit aşıktırma Mizgeler ütsen sanaptırma Vakit bizning gümür Bir nişe tugel barıdık bir Koy şirden hissetlisi Yazalım hiç kürese kilmi Yaşısı da kiler yaşısı Tokta vakit aşıktırma Mizgiller ütsen sanattırma Tokta vakit bizning gümür Nişe tugel barıdık bir Tokta vakit aşıktırma Mizgiller ütsen sanaptırma Tokta vakit bizning gümür
нишә түгел, бары тик бер. Bilen yakşı şuurunda hazır jırlıyız. Elgiz Abi Zakirov kiyine yazılgan Sabullaşu degen jır. Basın şen көңілләр айтам, соңгысы булачак. Миңа калса, улыгызга да, кишигизге да таныр жыр булырга тиеш. Бергәләп җырлыйбыз! Давай! Mırılıp zəngər yavılı gizət poyuz şaba Yalan təpiyə görə atlayınlar mina taba Barar yola mirkən bası qırılar aşağı üte Aldam ilə yanar uşaq bulup ümit tüten Barar yola mirkən bası qırılar aşağı üte Aldam ilə yanar uşaq bulup ümit tüten Argı poyuzdu kanalanıp yollar atılıp kala Tuğan ileme güzel jirem yine nazılap para Varar yola mirken bası karılar aşağı üte Aldam ile yanar uşak bulup ümit küte Varar yola mirken bası karılar aşağı üte Aldam ile yanar uşak bulup ümit küte Сергей Тихонов, Рената Ибрагимова, Андрей Сидоров, Ильшат Кисамутдинов, Расим Миннаханов, Римма Никитина, Нариман Шигапов, Тавуш операторыбыз Тахир Ахмадуллин. Bütün jırlarımның да, кейінің да, сөздерінің да авторы Ильфак Шигапов. Yol şiitinde yalnızın arak bulduk kalıbın basıp Kaydır işini gidip baram sinden savunlaşıp Yollar güdemine jırlar gider şuna gider Ayaralarken bir gerek avır avır iken Yollar güdemine jırlar gider şuna gider Ayaralarken bir gerek avır avır iken Yollar güdemine jırlar gider şuna gider Ayaralarken bir gerek avır avır iken Yollar güdemine jırlar gider şuna gider Ayaralarken bir gerek avır avır iken Yollar güdemine jırlar gider şuna gider Ayaralarken bir gerek avır avır iken Yollar güdemine jırlar gider şuna gider Ayaralarken bir gerek avır avır